Так, киттек. Киттек. Сатышка. Ничек хәлләр? Әйбәт, үзең ни хәлләрдә? Әйбәт. Беренче беренче дә мине сораулар инде безнең. Ничек? Кияүдә? Көттем мин бу сорауны ахырданрак көткән идем, конечно. Рәхәт. Әйе, рәхәт. Әйе, иң рәхәт әйбер эштән соң арганнан соң кич белән свиданиегә чыгасы юк. Кайттың, ирең янына ятып йокладың. Иң рәхәте шул. Ну, былай, мин никахның фотографиядан караган идем. Сез вообще да теге сава кешеләрне ошамасыз да, нинди Ой, чит тел миңа, кешеләре миңа кебек. гомумән бик күп кеше язды, что не Сабинская, что ли, дип. Вообще теге. Әйе, безнең гомумән Сәйдәшнең бит шундый вкус, үзең беләсең нинди икәнен. Минеке дә шундыйрак дип уйлыйм инде, хәзер кеше мактанадыр дип уйлыйм инде мин. Юк, юк инде. Әйе. Теге менә ошады шундый образ. Шуны шундый эшләргә булдык, дөресрәге. Сәйдәшкә дә бик озак сайлап. Беренче никах булды Дөресен әйткәндә, миңа махым бөтен әйберне таптык. Ту күлмәгендә, никахныкында, ә Сәйдәшкә менә эзләдек. Эзләдек озак Сезнең сайлап. бу беренче никах булды бит инде. Никах булды. Ә туй анда Әйе, тагы. 5 январьда була берсе. Но безнең икенче атнага Я даже язылыш. күз алдыма китерә алмыйм анда нәрсә буласын. Күлмәкне, конечно, белмим, әти-әниләргә күзләрен йомып кына тора охшаттык инде туй көнне минем күлмәккә күргәч. Әйе. Әйе, ну, юк инде әти-әниләргә күрсәттек. Мин күлмәкне Сәйдәш белән сайладым. Алай ярыймы? Вообще андый әйбергә ис китми. Ә бу хәзер сезнең никах булды. Каян? Сезнең хәзер Икенче атнага язылышабыз. Өйләнештегез. Синең хәзер инде студия бар, Сәйдәшнең эше бар. Но сез бит инде Сабада бит инде план. Әйе, алай булса, конечно. Беләсезме, миннән бөтен кеше сорый инде, монда ишетелә микән? Бөтен кеше сорый инде, нишләп Казаннан кайттың дип. Әйе. Беренчедән, ничек дип әйтим, нәрсә дип әйтим инде, әлбәттә, минем как бы будущий тормыш монда инде күз алланды. Сәйдәш мине бәреп үтә инде. Ни, Сәйдәш гомумән квартираны җене сөйми. Менә Казанга кунакка барабыз, ул анда менә үз урынына гомумән урын таба алмый инде. Шуңа күрә мин чын татар шундый хатыны буларак, ирем артыннан где муж, там и я. И һәм икенче яктан инде теге, менә чынлап та районда шундый современный направлениеларда развитие шундый әйбер белән шөгыльләнәсе килә инде. Һәм менә миңа Сәйдәш әйтә, әйдә ачабыз студия. Без студиядә ремонт башланды, без анда Сәйдәшне 4 айга подвалга тотып аттык дип көләбез инде, чөнки бөтен ремонтны Сәйдәш анда үзе эшләде, үзе генә эшләде. Бергә эшләдек инде. Шул ремонт беткәннән соң Әйдә бу ремонт алгарак күчик, алгарак күчик, анда анда алгарак күчик әле. Хәзер бу уй бит инде биергә өйрәтү синең уй бит инде ул. Син бит инде Сәйдәшкә әйткәнсең. Әлбәттә, ул минем кечкенәдән бирле нитеп килгән фикер. Теге Сәйдәш белән дә гел йөргән вакытта гел шуны сөйләшәйек инде, менә хыял, хыял, хыял дип. Сөйләшәм, ә синең хыялың тормышка ашырабыз ди. Һәм шуннан мин уйлыйм, ә килмәсәләр? Иң беренче сорау бизнес ачканда нәрсә? Килмәсәләр. Шуннан Сәйдәш миңа карап торды. Ярар, үзеңә биергә җир булыр, аты Сабага кайткач кая барырга белмисең, биергә барырга диде. О, мәйтәм, чынлап та дөрес фикер. Чынлап та менә шундый шундый выводка килдек, име, фикергә килдек. Эшне башлаганда кеше килер микән дип түгел, үз җаның өчен эшләргә кирәк. Менә шундый вакытта результат була, минемчә. Хәзер менә беренче хәзер все сез менә сөйләштегез, кеше килерме, анысы булды. Ха, икенче этап бит инде. Монда менә күп кенә теге, менә син бит инде пример булып барасың, инде башка кызларга дияргә була инде, шушы башлау буенча. Ха, беренче кая ачарга, кем белән ачарга, ничек ачарга, ничек график төзергә. Син бит әбер ул бит ул вакытта мин ялгышмасам бит эшләгән инде, шулай бит инде. Менә анда миңа Моны менә шушы шушы вакытны сөйлә, мәсәлән, сөйлә, сөйлә, менә кая ут итеп. Ой, иң башындагы сүзне әйтимме? Хәзерге менә хәзер дә исемдә, март или апрель вакытлары бу. Минем Казанда да эшем бара инде, но барыбер дә инде әкренгә өйләнешү турында сүзләр килә башлады бит инде. Апрель, март машинада утырабыз, Сәйдәшнең өенең капка төбендә әле без ничәп торып утырабыз. Һәм безнең сөйләшү башланды. Сабага кайтырга, студия ачырга. Минем истерика, мин җылыйм, мин үкерәм просто. У меня не получится, минем барып чыкмаячак, мин недостойна этого, мин мин андый крутой түгел. Мин как мин берниндидер шундый бер авыл кызы, мине монда беркем белми, кем киләчәк миңа, син нәрсә? Бу чынлап та теге из зоны комфорта выход минем конкретно. Түзгән Сәйдәшкә рәхмәт. Ул әйтә инде, мин сине шундый каты жәллим ди. Мин өйгә кайткач уйлыйм инде, ди, нәрсәгә бу баланы шулай үтерәм мин ди. Ну, чынлап Чынлап та морально мин бик каты үлдем. Конкретно морально мин беттем. Но Сәйдәш мине менә шушы минем үземнең теге миңа удобно булган җирдән мине полностью тартып чыгарды. Һәм шуннан соң инде эш китте, эш башланды. Минем күңелдә һаман шик. Әле мин бюджетта ул вакытта эшли идем. Бюджетта эш, анда татар кызы конкурсына миңа катнашырга куштылар. Анда әзерләнергә кирәк, студиядә ремонт бара, име. Ой, мин ул вакытларны искә төшергәч, хәзер мин анда ябыктым. Теге нервы бит инде ашый. Ябыгып беттем, нервы бетте бөтенләй. Ужас вакытлары ул. Шул, шуннан соң әкренгә студияне ремонтлап бетерә башладык. Шуннан соң ачылыш көне. Ачылыш көне. Сәйдәш минем янда булмаса, минем бөтенләй истерика башлана, нервы башлана, чөнки ул мине тынычландырып торучы кеше. Сәйдәшнең ул көне Казанда туй иде, эше ул була алмады. Без тоттык та инде хәзер мәйтәм мастер-класс үткәрәбез. Теге минем ленталар кисеп торасы килмәде. Теге ну, конкретно нәрсә өчен эшләнгән бу зал шуңа. Һәр кеше килер. Инстаграмда опрос үткәрдем бит инде. Күпме кеше килер икән дип. 120 киләбез. Представляешь? Минем анда просто 120 кеше сыймый мин. Һәм әйтәм, монда шундый дилемма, кеше күп килсә дә начар, әз килсә дә начар. Шундый золотая серединка булсын дип кенә Ходайдан сорап тордым инде һәм как раз менә бер 30-40 кеше килгән микән, име, аның бит инде киләм дигәне дә үзең аңлыйсың, теге ярты сәгать сыйбатса. Шул 30-40 кеше килде, шундый күңелле открытие үткәрдек, и шуннан инде минем күп кенә башта безнең сразу бию түгәрәге олы хатын-кызлар өчен башлап җибәрдек, чөнки анда көз әле, балалар турында пока уйланмаган иде. Шуннан сразу группалар тулды, башта бер группа, ике группа, өч, дүрт группа тулды в итоге. Мин вообще мин в шоке. Мин бөтенләй в шоке сәясәт. Мин сиңа әйттем бит, әллә кайчан мине тыңламыйча, все бит. Әй, әй, мин әйтәм. Дөрес әйткәнсең. Шул шулай итеп эшләрне башлап җибәрдек инде һәм хәзер хәзер вакытта уже син олылар һәм балалар белән чагыштырганда ничә процент олылар һәм ничә процент балалар ха? Беләсеңме, олылар группасы ул шундый плавучий группа, то барлыкка килә, то бетә. Кешенең бит инде материаль якта исәпкә алына анда, Сабаның гомумән населениесе күп түгел, шуңа күрә менә хәзерге көндә әйтәм инде, хәзерге көндә минем дүрт группа олылар йөри, фитнес бу безнең степ аэробика. И ничә группа? Дүрт группа балалар, сигез группа минем барлыгы. Ә Теләчәдә еще анти Теләчәнеке аерым инде. Теләчәнеке чутламадым. Менә шундый хәлләр. Ә хәзер беренче менә все ачылды, ремонт бетте, ансы узды, группалар башланды. Беренче булган авырлык мәсәлән, нинди берәр проблема чыктымы сразу? О, о, дигән, юк. Юк. Миңа минем русча әйтсәм минем опыт булышты. Казандагы опыт. Мин Казанда, мин гомумән беренче курска укырга кердем, мин эшли идем. Минем әти-әнидән Казан федераль университетында укыдым. Анда хореография бүлеге бар. Но хәзер аны яптылар. Анда гомумән шундый музыкаларны бетереп бардылар инде. Син ничәнче елны кердең укырга? 16-дамы соң? 16. Менә бер көн уйлап утырдым, белмим, кстати, 15 ми, 16 мы. Бетердең, укып бетердең? Алим. И бу әйберне вырежешь. Хәтерлән, так, тукта, мин 3 ел була бугай бетергәнгә. Менә бу 3 ел. А, әле 17-дәме, 16-дамы бетердем Әле 3 елда менә бетергән. Әйе. Әйе, мин 23-тә бетердем. Фактически син укып бетердең дагын, сразу шунда башладың, шулай була инде. Әйе. Юк, тукта әле, мин Казанда бер ел эшләдем, ике ел. Так, Алим, әйдә, карап әйтермен әле моны, анда асты, ахыр асты язып куярбыз кайсы икән. Менә хәтере, Казанда 2 ел эшләдем. Юк, бер ел. Бер елмы, ике елмы? Син укыдың инде, укыдың. Прям биючелек Юлбат мәктәбендә укыдым. Юлбат мәктәбендә 11 класс кадәр. Әйе, әйе, әйе. Безнең анда бию бар, Альмира апа бар, безнең шулар. Аннан соң, аннан соң син укырга кердең инде Казанга, менә биюгә, хореографиягә керәсе килә. Ул моментны вообще кызык. Прям ул минем исторический момент, судьбоносный момент дип әйтим инде, әйме. Хәзер 9 класс, мин биюче булам, биюче булам, биюче булам. 9 класс. Минем өйдә шундый тәрбия, миңа үз гомерендә әти белән әни бер нәрсәгә дә юк дип әйткәннәр юк. Башыма нәрсә суга имеш, шуны эшләп тик йөрим мин. Алар мине беләләр, миңа әйтеп мәгънә дә юк, мин бары башыма нәрсә суга шуны эшлим. Менә Аллага шөкер, әти-әнигә рәхмәт шуңа теге үчемне әйтәләр бит, минем гомумән андай әйбер юк. Вот. И шуннан соң инде 9 класста, 10 класста әти әти үз гомерендә беренче тапкыр миңа әйтте. Кызым, ну биюче бит инде профессия түгел. Акча да эшләп булмый аның белән. Әйдә, может, ни. Ярар, кая телисез шунда кертегез миңа вообще әйтәм. Әйтәм, ярар, сезне тыңлыйм. Кая телисез шунда кертегез, мин әйтәм, уйламыйм да. Шуннан мин обществознаниедан экзамен бирдем инде. Шуннан җыен анда энергоның, КГФИның бөтен җирнең экономнарына документларны биреп чыктык. Ха, шуннан экономическийга керәм бит инде. И шуннан КФУ янында үтеп барабыз. Әти әйтә, кызым әйдә ди, документларыңны биреп карыйкмы әллә КФУга ди. Мин әйтәм, син миңа юк дидең, мә документ, мин әйтәм, үзең керт. Мин характер шуны, мин кире, үзең керт. Ярар, әти кереп китте. Шуннан чыкты, документ бирде дә, кәгазь бирде дә. Кызым, шул берсе көнгә экзаменга киләбез. Мин байтып карап куйдым, ярар, мин әйтәм. Ул вакытта мин хоккей белән шөгыльләнәм бит инде, минем фигурам мондый похотняк, прям пацанский. Син хоккей уйнадың? Мин хоккеистка бит әле. Әйе, хоккей шундый похотняк инде ул вакытта, шундый э, гәү җилкәләр киң, гәүдәләр шундый мощный иде минем. Экзаменга кердек. Экзамен бара, монда мин 25 э, бюджетный урын, 120 кеше экзаменда басып тора. И тегенди балеринкалар килеп чыкмасынмы минем каршымга? Балеринкалар килеп чыкты, мондый-мондый матур итәкләр. Мин лосина белән футболкадан килгән авыл кызы инде, име. Ой, менә минем теге тормышта һәрбер кешенең этаплары бар бит, мин бөтен этабымны хәтерлим. Менә миңа э. конкретный миңа удар шунда булды. Юк, мин теге биючеләрне белмәгәч, ул э, анда э, хореография алганда шул биетеп алармы син? Иә, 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 экзамен шундый. А, ну, не все так просто. Или анда математика кирәк. Юк, юк, балериналарны күрәсең, менә мондай станок дигән әйбер бар, станок кырында басып тора. Шундый экзамен беренчесе. Классика, что это? Без бит инде гомумән белмибез ул әйберне. Шуннан бастык, и алар аерып бастырдылар. Кем классика белән шөгыльләнмәгән, кырыйгарак басыгыз диделәр, шул урын бирделәр дә. Без шунда бастык. Биибез, биибез һәм Чулпан инде Казан бию ансамбленең директоры, самый художественный руководитель, самый главный кешесе. Карый инде миңа, карый миңа, мин әйтәм, миңа нәрсә карыйлар икән, лох дип карыйлар микән инде миңа, әйтәм. Әти чыгып китте, әти әйтә, мин анда нервыдан дип бөтенләй беттем ди инде. Ну, миңа, мине андый вакытта үземне генә калдырырга кирәк. Әйтәм, әти, бар кит үзем, я сама. И шуннан кызлар белән сөйләшәбез инде, бөтен кеше шундый хореографический подготовкалы, инде анда регалияләр төзеп китәләр. Мин байтырып утырам, я хоккеистка, әйтәм. Бөтен кеше син ничә бирәсең соң ди инде. И вот, и шуннан соң э, экзамен бетеп маташа, миңа Чулпан Ринатовна килде. А, анда без халык биюе дә биеп күрсәттек әле, анда сценический кыр минем йөз бар. Мин би сәхнәдә дә мин әйтәм, минем аяклар ничего толком не умеют, я лицом умею работать мин. И шуннан Чулпан Ринатовна килде дә, «А, ты, говорит, точно у нас учиться хочешь? Я говорю, хочу. Андый вакытта нинди нет дисең, хочу. Мин әйтәм, китмисеңме? Я говорю, а кая китим? Мин әйтәм, бер кая китмим, керсәм укыйм, укыйм, ташламыйсыңмы? Сүз бирәсеңме дим. Әйтәм, а сүз бирәм, ташламыйм. Ярар, диде дә үтеп китте бу миңа, әйме. И шуннан соң машинага чыгып утырдык, экзамен бетте, ике көн экзамен инде, экзамен бетте, машинага чыгып утырдык, өйгә кайтабыз. Я говорю, әти, әйтәм, мин по-любому кермәдем инде, әйтәм, ярар, кайтабыз шунда. Әти, әйтә, ярар, син попыталась, главное, әйтәм, әй, ярар, үкенечкә калмады, өйгә кайттык. Өйгә кайттык, ашап утырабыз, и шалтыраталар. Мәктәп директоры аша чыктылар, мин ул вакытны хәтерләмим. Миңа шалтыра, әни әйтә, кызым, дим, әйтәм, нәрсә, син поступила? Мин әйтәм, в смысле? В смысле, мин әйтәм, типа, әгәр дә если ты хочешь учиться, типа, икенче иртәгә үк документларны итеп бирергә кирәк. И все, менә шундый случайность белән мин килеп кердем укырга. Альбина, без бүген килдек синең белән. Без синең белән эксклюзив язабыз хәзер. Вообще. Э, теге офиста гына төшерү түгел, ә шундый менә безнең Сабада нәрсәләр бар икәнен күрсәтергә. Без бүген мәдрәсәдә. Безгә менә бүген Фәнил Кемич? Фәридович. Фәридович бүген интервью әз генә, э, әз генә күрсәт, экскурсия күрсәтеп алачак. Хәерле көн, исәнмесез. Сез хәзерге вакытта Сатыш авылы мәдрәсә музеенда. Әлеге мәдрәсә 18 гасыр уртасында эшли башлаган. Унтугызынчы гасыр башында мәдрәсә өч агач биналы торса, егерменче гасыр башында җиде биналы мәктәп һәм мәдрәсә комплексы калкып чыга. Сезнең каршыгызда китаплар урнаштырылган. Әлеге китаплар авылыбызның соңгы имамы Габдрахман Мөхәммәтовның китапханәсеннән. Бу китаплардан шәкертләр белем алганнар. Репрессия елларында имамны өеннән куып чыгарып, өен тар-мар итәләр һәм менә шушы китапларны табып алалар. Белгәнебезчә, ул вакытта мондый китапларны сакларга ярамаган. Аларны яндырырга кушканнар, ләкин менә авылдан кайбер кешеләр шуларны саклап кала алган һәм менә буыннан буынга тапшырып, бу китаплар безнең көнгә кадәр килеп җиттеләр. Әле китапларны безгә авылдашыбыз Исмәгыйль Рөстәм Габдерәүф улы бүләк итеп бирде. Китапларның икесендә шулай ук печать сакланып калган һәм бу печатьләр буенча китаплар 1875 нче елда Мисырда чыккан дип фаразлана. Беләйме соң? Шулай ук музей ачыласын белгәч, авылдашларыбыз менә бирегәдәге экспонатларны бүләк итеп бирделәр. Сандык эчендә сез кулдан эшләнгән сөлгеләр, түбәтәйләр һәм башка әйберләр күрә Болар нәрсә? аласыз. Бу планшетлар болар киләчәктә кулланылачак. Ә, шуның белән генә өйрәтәләр. Менә QR-кодлар бар безнең монда. Әйе. Шуларны карап бара торган мөмкинлек булачак. О, күрдең? Сезнең каршыгызда Сатыш мәдрәсәсенең макеты. Әлеге макет 20 гасыр башындагы документларга нигезләнеп эшләнгән. Мәдрәсә интернат тибында булган, биредә шәкертләр яшәгәннәр һәм укыганнар. Чөнки алар төрле ерак шәһәрләрдән, уездлардан килә торган булганнар. Мәдрәсәдә бары тик ир-атлар гына укыган. Ун яшьтән 40 яшькә хәтле 300-400 шәкерт укыган дип исәпләнә. Мәдрәсәне менә игътибар итсәгез, бүлмәләр чаршау белән генә бүленгән бер-берсеннән. Шәкертләр яши торган бүлмәләр бик салкын һәм дымлы булган. Җылыту, яктырту шәкертләрдән һәм башка кешеләрдән җыелган иганә акчаларына башкарылган. Мәдрәсәне күрше Кукмара районыннан Зур Сәрдек авылыннан Хуҗа Насыйбуллин исемле бай сәүдәгәр салдырган. Ул Сатыш авылына йон туплау максатыннан килеп чыга. Аның үзенең итек бату фабрикасы булган дип сөйлиләр риваятьләр. Һәм Сатыш авылында йон саклау склады төзетә. Һәм шушы складтан эшчеләре була. Шушы складның эшчеләре өчен, аларның балалары өчен гыйбадәт кылу өчен төзелгән дип фаразлана әлеге мәдрәсә. Монда менә болар нәрсә көтеп була әле. Хәзер мин икенче система куям. Менә монда карап, менә монда карыйлар. И, әйдә. Әй, Юлбат, Юлбат мәчетен карыйлар. Биредә безнең Сатыш авылы мәчетләренең, авыл һәм мәчетләрнең интерактив картасы урнаштырылган. Мәсәлән, менә Юлбат авылына бассак, хәзер күрсәтегез. Юлбат турында тарих язуы чыга һәм мәчетнең тышкы күренеше. Әгәр мәчетнең тышкы күренешенең фотографиясенә басабыз икән, артта стенада эшен күзәтергә мөмкин панорама форматында. Менә мәдрәсә шундый булган элек. Мәктәп укулар элекке бабаларыбыз шундый э, мәктәпләрдә укыган. Хәзерге балалар күрсәйме? Ә син менә Юлбатта уку. Әйдә Юлбаттында. Ну, менә укуларың, балачагың ничек узды, шуннан соң шәһәргә керү ничек узды, үзеңне ничек менә э, теге барлыкка килүең менә. Әле хәзерге Альбина барлыкка килү ничек булды? Ой, безнең вообще шундый кызык балачак иде, име. Безнең авыл мәктәбе бит инде, авыл мәктәбе, хәзерге Саба мәктәбендә кебек анда спортка аерым команда, биюгә аерым команда түгел. Менә без бер 10 кыз бар идек, менә шул безнең поколение дип әйтәбез инде. Без без шул 10 кыз спортта да без идек. Икенче көнне Созвездие конкурсы Созвездие шул 10 кыз басып тора. Аннары йөгереш ярышы анда да без волейбол, баскетбол бөтенесендә без идек. Безнең шундый кызык вакыт иде. Хәзер генә бит ул балаларның тормышка вакытлары калмый. Көне-төне укуда алар. Ничектер нагруженный бик. Ә безнең вакытта ничектер шундый э, иркен вакыт иде. Без мәктәптән кайта идек, өйдә нидер эш эшли, кич белән опять тренировкага анда түгәрәккә китә идек. Бию, спорт, э, бөтен әйберне без эшлик. Безнең шундый күңелле вакыт иде, әйе. Шуңа Ничә класста ничә бала иде? Безнең класста башта 10 бала иде, но мин 11 классны 3 кыз бетердек. 19 класста безнең 10 11 баладан 14 икме хәтерләмим. 9 3 кенә кыз калдык. Бөтенесе китеп беттеләр. Анда инде ЕГЭ белән куркыту вакыты бит инде. Бөтенесе китеп беттеләр, 3 кыз укыдык. Шуңа күрә мин әйтәм инде безнең репетиторларга да йөрү кирәкми. 3 кыз рәхәтләнеп индивидуальный обучениедә без. Ә ул хәзер э, син шул Юлбатта укыган вакытта нинди музыка тыңлый, нинди кинолар карый иде? Менә шул. Безнең ничектер Ну, безнең безнең бит инде хәзер кара, менә авыл кызы дигән термин бар бит инде, теге авыл кешесе, нәрсә кешесе, мин инде күрәсе килә, ну күрсәтәсе килә синең аркылы, что авыл булып Менә авылда тусаң да син бар теге Э, дөньяви уйлый аласың дип әйтәм. Менә шушы формироваться итү ничәдән булды? Нинди Менә мин саныйм, кинодан түгел, без гомумән телевизор карау вакыты юк, безнең көне төне каядыр име. Менә йөрү. Мин даже обществознание җәмгыять белеменнән ЕГЭ бирдем. Шул ЕГЭны да мин үземнең шушы күзаллавым белән биреп чыктым дип саныйм. Чөнки анда бит инде шундый проблемалар күтәрелә, шундый сораулар да бирелә име. Теге опыт, тормыштан опыт белән шушы экзаменны биреп чыктым дип атым. Э, спортка, ярышка бара идек, анда бит инде коммуникация, кеше белән аралашасың, зур кешеләр белән аралашасың, ниндидер тренерлар, аларны күрәсең, аларның нинди тактика белән яшәгәннәрен күрәсең кешенең. Биюдә дә нәкъ шул, бик теге зур-зур шәхесләр белән э, аралаша идек, аларның күрәсең, име? Ә аралашасың син соревнованиеларга барасың? Әйе, соревнованиелар, ярышлар вакытында күрәсең бит инде. Бу чит кешеләр белән, чит район балалары белән, чит авыл балалары белән, менә шулар белән аралашып, ничектер ниндидер күзаллау барлыкка килгән дип саныйм мин. Менә Без һаман да һаман да күзәтәм, менә без шул биегән, спортта йөргән шул ун кыз, безнең бөтенесе шундый э, развиваться итеп китеп, һәрберсе үз ниндидер направлениесендә бик зур урыннар ала алалар. Менә мин бик әйбәт плюс дип саныйм, шуңа күрә минем кечкенә энем дә үсеп килә бит инде. Аңа да әйтәм, э, вообще не ограничивайте ни в чем, кая тели шунда барсын, йөрсен, чыксын, күрсен, белсен. Менә кеше шулай итеп барлыкка килә. Ә өйдә ятып, менә болай торып көне-төне китап укып, беркем була алмыйсың. Мин мәктәптә дә Мында әйтәм инде камера пофигист дим. Кой эшле, куйыгыз миңа эшле. Директорга да керәләр минем малайлар белән. Минем причем әни мәктәптә завуч иде ул вакытта. Әйе, мине бер кашан да якламыйлар, яклап теге Альбина өчен дип йөрмиләр. Өчле аласыңмы? Аласың, икеле аласыңмы? Аласың, бишле аласыңмы? Аласың. Мин менә шулай итеп укыган кеше. Опять-таки, э, мине ничек дип әйтәм, самостоятельность. Менә шунда, шуңа күрә һаман бәбиләргә дә кирәкми баланы. Анда э, хәзер укыдың и Сәйдәш белән шунда Юлбатта таныштыгызмы? Э, Сәйдәш белән әйе, без инде 5-6 класста таныш булганбыздыр. Мин бит Сабага йөрим ярышларга. Без йөгереш ярышында таныштык. Без йөгереш ярышында таныштык. Без инде мин әйбәт йөгерәм, мин 7 ел беренче урын алып килдем бер үземнең 60 метр дистанцияне инде. И шуннан безне Казанга алып киттеләр ярышка. Без инде авыл балалары, әле безнең Юлбаттан 3-4 кеше эләкте ул командага. Һәм без Сәйдәштә инде Сабалардан йөгерешче буларак бер командага эләктек. Һәм мин һаман да хәтерлим, без эстафета йөгердек анда. 100 метр, 200, 300, 400. Мин Сәйдәшкә эстафетада таяк биргәнне һаман хәтерлим әле, безнең фоткалар да бар инде элеккеге. Һәм без параллельно хоккей белән шөгыльләндек бит инде. Без хоккей ничек аны каян килеп хоккей Юлбатта нинди хоккей? Анысы да вообще кызык история. Йөгереш аркылы хоккейга эләктем. Без бит инде безнең э, гаиләдә, Фатхриевлар гаиләсендә ике пятерка хоккей җыела, өчәү даже. Өч пятерка бер 15 хоккеист. Безнең әтиләр бөтенесе хоккей уйныйлар инде авылда. Һәм алар белән ияреп мин дә гел йөрим инде, конькида йөрергә өйрәндек. Конькида әйбәт йөрим инде, клюшкада тотып чыккалыйм инде егетләр белән дә нәрсә инде елгада бозда уйныйк бит. Һәм шуннан йөгереш ярышыннан соң, йөгереш ярышлары бетте. Кайттык мәктәпкә, и мәктәптә звонок. Э, Марат Зуфарович сорашкан Камил абый исемле тренер инде безнең Камил абыйдан кем шәп чаба торган кыз, миңа шорт-трекка йөгерешкә кыз кирәк дип, хоккейда коньки уйныйда йөри белә торган. Шуннан Камил абый әйтә, кара әле сеңлем, син бит конькида әйбәт йөрисең, әйтәм, йөрим. Скорость бар синең бар. Әйдә барып кайтасың, кызга тренировкага шундый ни кирәк дип инде. И бардык, коньки китерттек, скорость шәп инде малай. Шуннан Камил абый карап торды, тукта, тукта, мә дип миңа клюшка чыгарып бирде. Киттем уйнап. Бөтен кеше карап тора миңа, син бит уйный беләсең, мин әйтәм, беләм. И вот шуннан соң хоккейга эләктек. Янда инде Ә бу хоккейда хатын-кызлар командасы бар инде. Әйе, әйе. Ул вакытта бар, бар хоккей командасы. Без ярышларда да катнашып йөрдек, чемпионнар да булып йөрдек инде без, медальләр дә бар иде. Әнә шулай. Кызык. Кызык. Мин инде үземне современный татар кызына счетлыйм. Чынлап, оялмыйча әйтәм ул сүзне. Теге татар кызында да миңа шул сорауны бирсен әле дип көттем. Нинди булырга тиеш ул хәзерге заман татар кызы? Менә шундый. Коронаны рәтләп куйыкмы? Ә татар кызы дип безнең менә татар кызы һәм башка милләт кызы нәрсә белән аерыла? Менә татар кызы хәзерге вакытта современный тагын да нинди навыклар белән? Анысына да бик игътибар итәм. Без бит инде мин татар җырчылары белән дә гастрольләрдә йөргән кеше бит инде. Анда да урыслар белән яшәдек, урыс кызлары белән, башка милләт кызлары белән яшәдек бит инде. Э, э, менә ничек дип әйтәм, э, элементар көндәлек тормыш. Безнең бит ничек татар кызларны ир-атка ашарга әзерләнгән, артыннан җыештырылган, юылган, алардан да әйбер юк. Алар гомумән андый әйбер юк. Шуңа күрә инде минем теге Даня Сабиров белән йөрдем, инде алар мин килгәнне бик яраталар инде, ашарга пешереп, атларына җыештырып, жуып, бәбиләп, шайттырып йөри инде аларны. Аннары мин чит илләргә дә барган бар, теге, э, чит ил кешеләре белән дә общаться. А, мин универсиадада да катнаштык бит, анда бик күп чит ил кешеләре белән аралаштык без. Менә татар хатын-кызларында, татар кызларында ниндидер менә нәфислек, менә шундый сизелә. Нәфислек, ниндидер бер оялчанлык, үз урыннарын белүләре барыбер сизелә икән. Чит ил кешесе барыбер икенче төрле тәрбияләнгән икән. Менә шундый аермалыгы бар. Миңа исемдә бер ел Инстаграмда сез әле Испаниягә, Испания кадыр Австриягә барган язылаймы? Ләйсән белән. Анда син полный английча сөйләшеп, Әйе, английча. Мин олимпиадалар, английс теленнән олимпиадаларда урын алган кеше мин үзем дә, әйме. Ни, английча мин сөйләшә беләм, но опыт кирәк. Тәҗрибә кирәк, постоянно сөйләшеп торырга кирәк. Ул килеп төштек бит инде Австрия кешеләре, Австрия англичаннар киләләр беренче көне сөйләшәләр, и телеңне ватасың килмәсә ярый инде, ә ул синең янга килеп утыра тагын. Шуннан сөйләшәсең и шулай сөйләшеп китәсең. Ул ничек? Менә минем энем дә английский теле белән шөгыльләнә инде. Ул мине сүгә инде, апа, син сөйләшә белмисең дип, грамматика дөрес түгел. Мәтәм, син чит илгә чык, сиңа мәтәм грамматика бер кешегә кирәк түгел. Шул сүзләреңне җыеп әйтеп сөйләшә алсаң, все, бөтен кеше аңлый. Шулай бит? Теге, син дә беләсең, син дә бит аласың. Теге нәрсә, Алмаз белән төшергән идек бит инде, Алмаз бит, оказывается, булып чыкты. Алмаз Вәлиуллин нәрсә булып, э, укыган английский инглиз теле укытучысы булып укырга укыган и анда күп кеше безгә инглизчә сөйләшү җитмәде җитмәде дип ярамыш та бүген ахырда английчә дә сөйләшергә мин алай не татар кызлары my father is Рустам дип London is capital of Britain әйтермен. I'm from Юлбат. I'm from Юлбат. Әнә сөйләшеп карарбыз әле, кстати. Шок контент. Шок контент. Әйе, контент ясар өчен анда. Әйе, безнең менә бит татар кызлары, рус кызларымы анда, башка милләт кызларымы. Безнең күбрәк хәзер теге ир ирнең иптәше булырга өйрәтергә кирәк. Мәсәлән, бит инде шул Америкада, шул Европада анда уже институт семьи юк инде. Гаилә институтлары юк. Анда э, двоюродный туган, троюродный туган, уже туган түгел. Әйеме? Америкада юк инде уже. Ну, алар бит инде аны. Ул бездә саклана. Бездә саклана. Бездә сакланганга әйбәт. Менә шуны э, ул әлбәттә шу интервью аркылы күрсәтеп булса, ул сакларга кирәк бит инде. Аннары менә шул сүзне әйтәсе килә. Хәзер бит инде безнең күп кенә кызлар, хатын-кызлар, шулай итеп үсәләр, менә минем дә аралашу кругында андый кешеләр бар. Ир-ат тиеш. Пускай работает, акча белән обеспечивает. Андый әйбер юк. Юк, чынлап, миңа калса, әгәр дә хатын да, ир-ат та гаиләне бер төрле күтәреп икесе дә э, чапса, ул очракта гаиләне, ну барыбер ир баш инде анысы, сүз дә юк. Мәсәлән, шул ук Американы карасак, анда бит э, бер хатын э, декреттан чыкты, ике атнадан чыкты. Ике атнадан соң бала алып кайтканнан соң, ике атнадан соң. Әйтәм, балаң кая, кем белән? Ир белән ди. Анда шуңа әйтәм бит, шушы үзгәрү булмасын, хатын-кызлар теге ничек дип акча Юк, юк, гомумән, үзгәрү түгел, именно наоборот хатын-кызларның теге элеккегедән калган өйдә ул генә утырам, ир-ат эшләсен дигән әйбер, ир-атлар тоже кешеләр бит инде алар. Алар да кемнеңдер малае әле. Шулай бит, ниндидер әнинең. Шуңа күрә поддерживать итсеннәр, терәк булсыннар. Менә шундый теләк минем, үзем дә шундый булырга тырышам. Әй, син хәсез, син ха. Мин сез замужем. Син ха Инстаграмда барасың, син ха теге пример булып теге Та, та, кая ире белән ничек? Сәйдәш сүгә алып бармыйсың, ди. Менә Сәйдәшкә дә әйтәм, мин үзем сүгәсең Инстаграмда алып барып, камераны алып барырга сөйләшмим. Әйтәм, сине бөтен кеше шундый песи, шундый йомшак дип уйлый. Инде мин шундый, шундый кеше, шундый йомшак дип инде. Мине менә болай тоталар. Юк, вообще Сәйдәшкә рәхмәт. Безнең менә бу интервьюга Сәйдәш э, ярдәме белән китте. Ул безгә теге э, нинди аппаратура белән куллану, сез була ул, әйдә кирәк, татарча контент кирәк дип итмә булса, без дә башламаган булар идек моны. Менә, менә Сабада менә шуны сез Чөнки, чөнки кара, э, мин аңарчы бер 4-5 операторга мен әйтәм, булышыгыз да, шундый нәрсә идея бар. Итмәде. Мин Сәйдәшкә бер шалтыраттым, Сәйдәш килде. Полный әле бер чумалына бер алып килгән, чыгарып куйды, менә мин шундый әйберләр, менә шундый петличкалар, менә шуннан ал, шушында ал дип. Менә Сәйдәшкә зур рәхмәт, миңа дә шулай өйрәтә, әйме? Бар бит кешенең эчендә көнчелек, хислелек дигән әйбер бар. Күрәсең, ах, мен әйтәм, бу монда эштә яшәтә. Так, тынычландың. Сиңа нәрсә? Кулыңны алдың, чабасың, эшлисең, булды, бетте. Шуңа күрә теге кем нинди помощь сорыймы, булышлык сорый, без гел булышырга тырышабыз. Без бит бер-беребезгә булышырга тиеш. Без инде хәзер менә бу Альбинаның детищ детище детищесендә инде русча әйткәндә э, теге аның шушында хезмәт куя һәм инде шушында балаларны һәм олыларны биергә өйрәтә. Монда безнең инде беренче башларга кирәк. Фатхриева Альбина. А, и все. Да. И Dance Studio. Все. И э, бик простой гына логотипны кем ясады? Сәйдәш. Үзе уйлап чыгарды. Әйе. О башта акбур белән сызды, э, сызды, бетерде, сызды, бетерде, аннары соң үзе ясады. Даже авыр менә бу неоннар бар бит. Без аларны заказ биреп кайтардык. Ул неоннар аларның э, шундый геометрический шутлаулар белән миңа җибәргән теге ни геометрический высчитываниелар белән, потому что э, аны әгәр дә бер углында дөрес башламасаң куярга теге нине, ну, диодның башын, ул ахырга, например, җитмичә кала яки артык калырга мөмкин. Шуңа күрә вообще авыр процедура булды ул аның өчен. Менә бу йолдызлар бөтенесен ул үзе ясады инде. А, вообще. А бу кара төскә шушы фон, бөтен нәрсә үзегез инде. Бөтен әйбер. Күбрәк Сәйдәш инде. Мин аха, аха, миңа охшый дип. Бу бу интервью гел Сәйдәш, Сәйдәш, Сәйдәш. Ну, правде надо смотреть в глаза. Юк, әйбәт инде. Ә менә хәзер без э, кагылып киткән идек, син э, монда башланды, хәзер синең тагын Теләчәдә бар студия шулай? Теләчәдә бар, әйе, Теләчәдә башлап җибәрдек. Аннан да анда да инде теге куркып кына башлаган. Куркып дип анда инде уверенность беләнрәк башладык, чөнки бик күп кеше сорый, Теләчәләр монда килә, йөрик дип әйтүче кеше күп дигән сүздән соң инде аннары Аллага шөкер, минем урында яхшы кешеләр бик күп очрап тора, миңа бик каты булыштылар Теләчәдә ачырга. Теге ишек бәреп кенә кереп булмый бит инде Теләчәгә дә. Шул, шулай итеп башлап җибәрдек, анда да да Аллага шөкер эшләп торабыз. Бу хәзер Сабада һәм Теләчәдә бар. Теләчә белән Сабаның студиясе нәрсә белән аерыла? Бармы аерма? Әйе, бар инде дизайн студия. Мин анда арендада гына, монда инде полностью минеке бит инде. Дизайн мондый түгел инде, анда шундый ак кына пространство. Теге арендага кергәч әллә ни бит инде үзеңнең изменениеләрен кертә алмыйсың. Шул, но менә мондагы обстановка җитеп бетми, конечно, анда. Чөнки менә монда кеше, бөтен кеше әйтә монда кергән, баш ял итеп чыга занятиедән соң дип. Менә анда әзрәк освещение, ут бит инде. Иң беренче чиратта без нәрсәгә ни куйдык? Басым ясадык. Кайфово булсын залга. Залга кергәч, баш ял итсен, күз ял итсен, энергетика. Энергетика кирәк. Энергетика бу бөтен җирдә иң беренче чиратта безнең өчен. Һәм атмосфера и дизайн. Анда инде бик үк менә анда үзебезнең әйберләрне кертеп бетереп булмый шул, бәлки киләчәктә булыр алай булса. Безнең Саба, Теләче һәм инде киләчәктә бер 10 елдан безнең менә бу синең проектың ничек күрәсең үзең менә? Алла бирсә, франшизалар дип күрәм. Без моның өстендә әзер эшли башладык әкренгә-әкренгә генә. Франшизалар, мин менә бит инде безнең мин күптән түгел генә Шаян ТВда интервьюда, монда да шушы сүзне әйттем. Районнарда заманча юнәлешләр белән шөгыльләнүче кеше юк, элементар специалистлар юк. Бу проблема, мин моны зур проблемага саныйм. Менә беренче чиратта биючеләр, педагоглар бик әз. Ә теге заманча направлениедә чынлап та шәхесләр бик әз. Менә минем инде хыял үзем дә шундый кешеләрне тәрбияләп, булышып, өйрәтеп, аңлатып, Үземнең шундый студияләремне бөтен күп районнарда булдырасы килә. Бу минем хыял. Си районнар инде Казан түгел, ә район теге. Менә менә соңгы вакытта имә Казаннан да бик күп сорый башладылар, дөресен әйткәндә. Казаннан да бик күп сорый башладылар. Теге Казан турында да уйлыйбыз. Әмма син хәзер сорау, син әтиң әйтте бит теге алданрак, биюче профессия мени ул дигән. Менә ачып җибәр әле, менә мәсәлән, миңа инде теге урманчы буларак биюче теге бии бириләр. Вот. Мин, наверное, әшәке кеше булып калам бер хәзер. Юк, әшәке кеше түгел. А, менә моны ачыйк әле. Бу биюче ул профессияме или юкмы? Менә миңа да әйтәләрдер инде күп кеше. Ай, биеп тик йөри, акча эшли. Беренче момент, мин шушылай иттереп биеп йөреп акча эшләү өчен ничә ел гомеремне әрәм иттем. Күпме акча тыктым, ул һәр мастер-класска йөрдем, мин ял күргәнем юк, мин э, университеттан бию дәресенә чыга идем, дополнительный биергә китә идем. Мин төнге 11-дә кайтып ава идем, иртәнге 6-да, 7-дә торып чыгып китә идем биергә. Көне буе үз өстемдә эшләдем. Кеше бит аны уйламый, кеше уйлый менә хәзерге продуктны, хәзерге результатны гына күреп, ниндидер фикерләр ясый. Ә мин шушы ноктага килеп җитәр өчен мин ничә ел ат урынына эшләгәнемне Бер кешенең дә беләсе килми. Ну шулай да биюче профессияме юкмы? Кай, әлбәттә. Бу миңа Ул стажда барамы, калса, ничек әйткәндә ул? призвание дип саныйм әле мин. Юк, менә син хәзер трудовой книжкада, мәсәлән, Мин трудовой книжкам юк хәзер. биюче дип языламы ул? Ничек языла, мәсәлән, Ә, Әйе, менә мин садикта эшләгән вакытта мин музыкальный руководитель буларак бара идем, минем стажым барды. Мин була, мин Казаннардан да, например, кайдыр трудовойны куеп тора алам, ансы как бы проблема юк. Но Юк, аннан түгел инде, менә общий әйткәндә, значит, бу как профессия кебек бара иде, да, бара, биюче. бара, бара, әлбәттә бара. Конечно. Ә менә хәзерге вакытта э, безнең менә киләчәк, менә хәзер бит инде бик күп ТНВда күрсәтәләр танцы, да, анда бик күп программалар тагын башка первый каналларда ниләрдә шундый биюләр белән төшерелгән. Син уйлавыңча, алга таба да менә биючеләрнең профессиясе ничектер үсәчәкме, ничектер ул Әйе, син популярлашачакмы? Портнягиннан артына следишме? Карыйсыңмы? Караган бар, Ә, Күптән түгел генә Портнягин шундый история тыкты. Без инде шундый блогерларны карыйбыз, бөтен выпускларын карап барабыз, әйдә үзебезгә тегенди фикерләр язып барабыз, нәрсә эшләргә кирәк, шуларны карап барабыз инде. И Портнягин шундый сүз язды, аңа сорау биргәннәр, типа, топ 10 ниш, которые в ближайшие 10 лет или 15-20 будут актуальными дигән. Беренче чиратта тора развитие, развлечение детей, людей, досуг. Мин бу нигә конкретно попадаю. Шуңа күрә кемнең биюче булып эшлисе килә, килегез өйрәтәм. Ну да, биюче ул, э, ну, бию мин үзем биергә бик яратам инде. Кайсы чакта биеп булмый, чөнки теге, ну, ничектер блокировкалар бар инде теге. Зажатость. Бию. Но күп кенә җирләрдә, даже Инстаграмда минем 5 секундлык ролик, который мин биегән идем теге 15 мең, ну, 20 мең җыйдым ул шунда просмотр, просто шул мин бер генә нәрсә бар, и то биегән өчен генә. Мин шул действительно кызык булып бара. Ә менә хәзерге вакытта э, синең уйлавыңча, менә безнең садикларда биергә бик каты өйрәтәләр, мин үземнең кызымнан беләм, улымнан беләм. Хәзер анда мәктәптә кружоклар бар. Хәзер инде ул ничектер бер популярлашып бара, но шулай да ул бүтән районнарда юк. Юк, менә нәкъ шунысын әйтәсең. Бу Сабада. Әйе. Бу Сабада. Аллага шөкер, Сабада. Бу дөрес тәрбия? Әлбәттә. Менә теге э, Сабада бит инде баланың бер буш минуты юк. Аны, например, биюгә алып киләләр, иртәргә алып китик әле дип икенче тренировкага алып китәләр, например, мин алды каяндыр алданрак алып килеп миңа алып китәләр. Баланың хәзер буш вакыты юк. Бу Сабада чынлап та балаларның бик күп шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Беренче чиратта мөмкинлек булмаса беркая барып булмый. Аннары менә без э, Казан дуслары, безнең чит төбәк дуслары бик күп инде безнең аралаша торган круг. И һәм алар да әйтә, менә безгә булып кайталар бит, сездә чынлап та бала үстерү бик әйбәт икән шартлар диләр инде. Чөнки, ну менә кайсы районда күргәнем бар, садиктан мәсәлән, балаларны автобус белән килеп алып китәләр бассейнга, Ледовыйга. Тренер белән шөгыльләнәләр. Безнекеләрнең күзләре маңгайга менә бу әйберне күргәч, как? Без бит 5-6 мең акча түлибез, даже теге тренировкага йөртәбез, итәбез. Ул бензинга киткән акча, ул тренерга түләгән акча, әле андагы мондагы кебек 1500, 2000 түгел, анда 10-15 мең турында суммалар йөри. Шуңа күрә Сабада вообще мөмкинлекләр әкәмәт шәп дип уйлыйм инде мин. Күп районнар кая барырга белмиләр, ничәргә белмиләр, балаларыннан ничек развитие бирергә белмиләр. Ә менә Сабада бөтенләй бер бар, Аллага шөкер. Күп сөенергә генә кала. Мин гел яратып бирәм сорау инде, әгәр син бүген 100 миллион акча отсаң, син хәзер Сабадан күченеп китмисеңме? Или китәсеңме? 100 миллион. 100 миллион. Мин вообще туганнарга бәйле кеше, мин әти-әнигә шундый бәйле кеше. Мин Казаннан да теге бию вакытларында бит инде мастер-классларга калып өйгә кайтмый торган вакытлар бар, әйеме? Гел өйгә кайтасы килә инде инде. Менә Казанга кайткач, Сабага кайткач, мин шундый теге үзем турында анализ ясасам, мин тынычландым. Минем э, мин ниндидер үз урынымны тапкан. Шуңа күрә без э, теге путешествие итеп йөрер идек, бизнеска вкладываться итеп инде әлбәттә, мин күп-күп җирдә. Ләкин бары торыр урын Сабада дип уйлыйм. Менә син 100 миллион, син 5 көннән алабыз. Ну, тотып бетерергә кирәк. Тотып бетерергә кирәк. Ой, бизнес. Безнең теге бию французлар гына түгел. Синең масштабны күрәсе килә. Татарстанмы или бөтен Россия? Бу опять-таки спростан зависит. Когда есть спрос, и будет и товар дигән. Сине күрәсем килә, сине беләсем килә, синең масштабны. Әлбәттә, мин мин әгәр дә шундый потребность булса, миңа шундый спрос булса, конечно, Россия араларына да чыгарга ничә юк. Менә бит Блэкстар анда Майамида очып кайтты недавно. Джастин Бибер килде даже. Менә көннәрдән бер көнне менә Джастин Бибер кайтып керсә. Сага, сага. Сага, вау, шәп контент. Ничә юк. Була, була торган хәл. Алар да безнең кебек кеше. Ну, алайса 5 көндә 100 миллион да җитмичә икән әле. Э, юк, җитми. Бизнес э, и э, Сәйдәшкә камерага анда, анда, ой, анда даже безнең бизнестан күбрәк акча кирәк, потому что бер көнне миңа без Авитодан инде утырабыз тоже камералар җибәрде, 3 объектив 8 миллион. Просто 3 объектив, менә мондый гына әйме, 8 миллион. Шуңа күрә шуңа күрә урын табыла. Все, аңлашылды. Ә хәзер инде хәрге вакытта менә бу общий синең хәзер максат теге бизнес ачу, өйләр төзү. Хәзер инде без гаилә кыйрып кайтсак, теге гаилә нинди урында хәзер? Менә мәсәлән, әйтсәк, бизнес, гаилә, ну, һәм бит син хатын-кыз буларак. Шулай, шулай. Бала алып кайту, бала тәрбияләү, это уже теге. Ансы инде Ходай кайчан бирә. Шулай дип уйлыйбыз. Э, шуңа күрә без моңа теге подсознательный уровеньдә әзерләнәбез дисәң дә була. Э, бу теге булачакка, киләчәккә планнар корылган. Если әгәр дә шулай була икән, болай эшләячәкбез дигән моментлар бар. Шуңа күрә уйланып эшләң. Без нәрсәгә сөйләшкән 4 ел өйләнешмичә йөрдек. Бөтен кеше бу сорауны бирә инде. Менә э, минем уйлавымча теге күп кеше әйтә инде, ничә бергә торып, бергә бизнесны развивать дип. Шулай, ләкин барыбер гаилә беренче урынга менеп утыра. Нәрсә дисәң дә, әйме, гаилә икенче планга китә иде. Без дә хәтта студияне ачкач та, без ул елны өйләнешәсек, әйдә быел эшлик әле, үзебезнең көчне развитиегә тыгыйк әле дидек. Без бары көн-төне бергә дисәк тә була инде. Шуңа күрә без әкренгә шушы бөтен үзебезне үстереп, шулай иттереп яшәмәкче булабыз. Гаилә әлбәттә беренче урында, ләкин теге без сәяшән көлешәбез, инде без бер-беребез өчен выгодная пара. Шулай бит инде. Мин аңа булышам, теге видеолар, съемкалар вакытында, ул миңа булыша дигәндә без шуңа күрә взаимо партнеры и в семье, и в бизнесе. Шуңа күрә ул очракта авырлык туыр дип уйламыйм, чөнки ул мине бик нык поддерживать итеп тора инде ул очракта. Инициатор да күп эшнең ул. Шуңа күрә нормально все. Все принято, принято. Но менә хәзерге вакытта синең бизнес бар. Хәзер инде син әзер минемчә инде аңлагансыңдыр. Төмсекләндә, теге налог түләвендә, ниендәген, ничек итү, бөтен нәрсәне аңладың инде. Хәзер менә синең э, менә мәсәлән яшь кешегә мәсәлән бизнес ачасы килгән менә кыз әле укый, нитә, шуңа нинди киңәш? Ялкауланмаска. Күпме кешегә карыйм, күпме нигә карыйм, тырышалар, талпыналар, укып кайталар да шуның белән бетте. Укып кайттың да сиңа беренче көндә үк клиент Юк, давай хәзер күбесе инде алар укыган вакытта ук ачасылар килә. Укыган вакытта ук ачасылар, ялкауламаска, эшләргә, эшләргә. Пробовать ошибаться, пробовать ошибаться. Менә шул гына метод дип әйтәсе килә. Ә ничек тагын була? Теге ялкаулык, менә давай менә ялкаулык хәзерге вакытта хәзерге дөньяда биш буталып бетте ялкаулык. Мәсәлән, э, игровой приставкада уйнау утыру ул ялкаулыкка керәме или ул Минем бер тапкыр уйнаганым юк. Юк, менә общий әйтәм, менә ялкаулык ул менә беренче э, аңа менә ялкаулык ничек ничек определять итәргә ялкаулык эшләргә иренәләр юк игровой уеннар ул мәсәлән һәрбер кешенең ял итәргә вакыты бар бөтен мөмкинлек бар ул свободное времяпровождение аны урын калдырып була бөтен әйбергә дә бер сүз юк икенчесе ул хәзер икенчесе менә кешенең нәрсә кирәген аңларга тиешме кирәген аңларга тиеш әлбәттә ләкин кирәген аңлаган очракта да тотынып карыйсың барып чыкмаска может Менә андый момент та бар. Менә миндә, мен үземнән генә чыгып әйтәм, шоу-балетлар. Шоу-балет минем бары, минем анда шкаф тутырып костюм бер көн Инстаграмга тыккан, сатыргамы, арендагамы бирергә. Минем просто шкафта туплап куйган костюм, минем урын сыймый уже костюмнарга. Шоу-балетым бар иде минем, име. Без эшләдек, без хәзер дә эшләштергәлибез, анда име заказ булганда, но мин заказлар бик алмыйм хәзер, чыгасы килми, биисе килми, теге ниләрдә, банкетларда. Менә мин нәрсәгә туктадым, эшлисе килмәде минем аны. Ул минеке түгел. Эшлисе килмәде, ниндидер зона комфортадан чыгарга кирәк, мин чыга алмадым дип әйтәсе килә. Әгәр дә мин тырышсам, мин ул направлениене бик әйбәт развивать иткән булыр идем. Минем эшлисем килмәде, мин ялкауландым. Дөресен әйткәндә, мин ялкауландым һәм забросил, тотып аттым ул эшне. Аха, миңа кирәк түгел, миңа ул урында комфортно түгел, уңайлы түгел. Минем җаныма рәхәтлек бирми ул. Җаныңа рәхәтлек бирмәгән әйбер өчен бик авыр эшләү. Шуңа күрә мин бер токта ниттем, ялкаулык һәм ул минеке түгел дип саныйм. Ага, хәзер бу яшь кыз уже э, бер нәрсә алса дагы, аңа эшләп карарга тиеш, эшләп булса, тагын әйтә. Һә, икенчесе, мәсәлән, шул яшь кыз хәзер нәрсәдән башларга тиеш, мәсәлән, менә син э, менә тапкансыз, площадка тапкансыз, ниткәнсез. Ул хәзер э, язып утырырга тиешме или эшләп карарга тиешме сразу? Ничек ничек? Менә монда да бөтен кешенең сәйдәше юк бит инде, мәктәп. Мин Аллага шөкер, мин сәйдәш. Шуның өчен менә яшь кызларга давай киңәш бир, нәрсә язырга тиешме, бизнес-план Менә без кайчаннан бирле гел шулай язмакчы булабыз, язып эшләмәкче. Мин бәлки язу кирәктер дә. Но мин телефонда шулай әйтәм, менә мин кичәдән йокларга ятканда, бу башта бит шундый күп иде, так минем иртәгә шундый көн планировкасы дип инде планировать. Мин хәзер башны әзрәк ял иттерер өчен телефонны алам, телефонга яза башладым. Сәгатьләп, минутлап шулай языштыргалыйм инде. Язу булыша. Язу булыша, эшләү булыша, эшләп карарга кирәк. Кешенең характерыннан тора, миңа калса. Әгәр дә кеше җен икән, име, туктамый икән, үзсүзле икән, ул барачак. Әгәр дә ниндидер характерның шундый слабый урыннары була икән инде, ул туктап калырга мөмкин. Хәзер бит аннары бик күп бизнес-тренер, тренинглар бар. Күп кеше шул тренинг, мин, конечно, барып караганым юк тренингларга, ничек тор ул, әйме? Инфобизнес инде. Әйе, мин аны үземнең өстәге слабый урынга саныйм мин. Йөрергә кирәктер миңа калса. Ну, менә белмим мин нәрсә дип әйтсәм дә. Бой. Ә син ничек кабул итәсең, мәсәлән, шул партнягын алганда бит бөтенесе сүгәләр. Мәсәлән, э, ул Ул бизнеска өйрәтәме? Ничә или сезгә? Мотивация бирә. Бирә. Мотивация бирә, ниндидер акыллы фикерләр әйтә, нишләр бирә. Кем белгән аны кемдер алдалаганмы, алдаламаганмы, бит инде шулай иттереп нитәләр, име? Хәзерге, менә мин фактка карыйм. Ольга Бузованың да бит тавышы юк, ни кеше акча эшли, тормышына бара, өстери, ул бит бик акыллы хатын. Шулай бит инде. Менә ул да ниндидер пример бирә, барырга кирәк, как танк дип мин әйтәм мин. Менә партнягин да акыллы фикерләрен әйтә, аның теге историяләрен карасаң, аннары бик тагын бер блогерга подписан, Александра Митрошинага подписан түгелме? Вот, подпишись. Просто бомба. Без аны карыйбыз, ул шундый акыллы фикерләр әйтә, инде күзне ача. Менә бары мин тоже шундый кешеләргә подписан, аларны карап барам, алар ниндидер акыллы фикерләр әйтәләр. Шуннан без сөйләшәбез, аха, шулай итәргә кирәк, шулай итәргә кирәк, әйдә эшләп карыйбыз дип. Ну, без дә ялкауланабыз, конечно. Теге мөмкинлек шундый күп. Әйдә, син артистларга кереп киттек, бу зур Менә син хәзер безнең татар эстрадасы белән тоже бик взаимосвязь. Син теге аралашам. Аралашасың, күбесе синең монда да кайталар алар, инде биргә өйрәнәләр. Әйдә, за кулисами турында сөйлә, әзрәк нәрсәләр бар анда менә сәхнә алдына матур Сәхнә алды. Артында нәрсә анда? Һәм артында имеш менә мондый разница. Анда талашалармы, сугышалармы? Менә мин теге үзем Данирда эшләдем бит инде, мин Данир Сабировта эшләдем. Ул җырчыда, ой, анда шундый җылы атмосфера иде инде. Чөнки аның хатыны да бергә йөри. Теге Данир да сразу чыктым да йолдыз булдым түгел, ул тоже менә астан менгән кеше, ул шундый кешелекле. Миңа шундый ошый алар белән эшләү, өй кебек иде, име. Әлбәттә инде, син анда чыгасың, сәхнәдә мәсәлән дөрес әйбер эшләмәдең, бию движениесе бер юл талаштык биючеләр белән. Мин нәрсә дөрес эшләмәдем? Бер-берсеңә карыйлар инде, гафу үтенсәң, гафу үтенәсең инде перед всеми. Әгәр дә гафу үтенеп калмасаң, бер-ике тавыш, тавыш чыгып ала инде. Сәхнәдә, сәхнә артына кереп талашасың да, сәхнәгә чыгып, ах дип биеп керәбез. Ни, ну, теге онытыла торган әйбер инде эш процессы. Чөнки бит менә син өйдә дә, мәсәлән, көне буе бер төрле кешеләр белән генә күрешәсең, гел төрле бер алар туйдыра башлый. Ә монда син күз алдына китереп 5 ел, 6 ел һаман шул бер үк кешеләр, алар сине туйдыра башлыйлар бөтенләй. Һәм ниндидер ызгышлар китә. Булгалый, булгалый, бөтенләй бер булгалый. Теге үзара дуслык инде җырчылар арасында бик юк. Бары теге көнчелеге бар, ние бар, юк, юк, юк. Теге бөтенесе авыз елмая да, икейөзлелек күп. Күп. Даже менә биючеләр шундый бер юлы исемнәрен әйтеп тормыйм инде ул җырчыларны. Мин ул җырчы белән тоже эшлим. И мин икенче җырчы белән эшләргә филармониядә концертлар залында. Ул кеше даже теге күршеме күрмәмескә салышып үтеп китәләр менә шундый җырчылар бар. Бар бар андый кешеләр. Алха, мин дөресен әйткәндә мин бик гафу ит, мин татар эстрадасын бик белеп бетерә дигән кеше түгел мин. Мин үзем дә белмим. Алар бик күп бит хәзер. Аны ладно, Данил Сабировны беләм инде, потому что ул ну, әйбәт контент эшли, теге бар шундый кызык, күптән көтеп инде ул. Ә менә калганнар алар бик бик күп хәзер. Мин даже аңлап бетерә алмыйм. Ә ул шушы бөтен булган артистларның тыңлаучылары бармы аларның? Менә бар икән шул. Һәрбер ниндидер җырчының үзенең кечкенә булса да аудиториясе бар. Теге без уйлыйбыз, мин дә уйлыйм теге аралашканча, уф, нәрсә җырлап йөрим, тавышы юк дип. Бар, бөтен кешенең бар. Бар, бар. Бөтен кешенең ниндидер үзенең аудиториясе бар. Менә бер көнне тыңлап барабыз, һаман шул Сәйдәш турында сөйлим инде. Ул безнең музыкаларда Сәйдәш язгалый. Теге аның талант инде ул минем всесторонний. Аны музыкантыга да Әйдә җырчы ясыйбыз менә соң синнән дә. Менә тагын кем ясыйсың инде миннән. Син бит инде тавышыңа ясыйбыз тавышыңны да, аранжировка крутой. Ясыйбыз, әйдә җырчы ясыйбыз менә дип, хәзер бит никому не лень җыр яздыра, мин җырчы дип чыга. Ул Сәйдәш теге продюсер кебек. Әй, әй, әй. Ул мине өстери, мин аны өстерим. Кара әле, ул хәзер менә мәсәлән, син менә монда кайтар бит инде артистлар биргә өйрәнәсез. Ул ничек происходит? Алар сине күр Инстаграмда күрәләрме, сиңа шалтыраталармы, или син аларга җибәрәсеңме запрос? Юк, менә бөтен кеше шулай дип уйлый инде, әйбәт теге. Мин теге әлеге Шаян ТВга барып кайттым инде, яшьләр тукталышы, миңа теге туганнар җибәрә, тагын каян килеп эләккән инде моны дип сөйләрләр инде. Сөйлиләр бит инде шулай дип. Бер кайчан да берсенә дә мин сине төшерим әле дип килгән юк. Вот бер тапкыр да. Причем безнең теге условияләр дә бик күп, бик әйбәт анда, видеограф та янда бара, видеограф услугалары, ниләре бик кыйбат. Бит инде берсенә дә чыккан юк. Каяндыр Инстаграмнан күрәләр дә миңа язалар. Концертларда аралашып китәсең дә, кая бит әле, әйдә шулай иттереп эшлик әле дип шулай иттереп чыгалар. Сәйдә шуша бик күп чыгалар. Ул бит инде Син хәзерге вакытта нинди артистлар белән менә элемтәгә керәсең, мәсәлән? Ой, мин Римма Никитина белән бик, без бик якын дуслар. Бүген Мин аның белән Сабантуй, күрешәбез. Сабантуйда күрдем мин аны. Бүген аның белән җыр, җыр яздырабыз әле без, Әйе. кстати. Без аның белән нәрсәдә күргән идем. Ул кеше, менә ул кеше, ул гади. Әйе. Аның акчасы да бар, мөмкинлеге дә бар. Но ул һаман метро һәм автобуста йөри. Шулаймы? Беләсеңме? Ә миңа кирәк түгел дим, мин нәрсә кеше каршында кыланыйм. Ул гади. Юк, миңа дөрестән дә шулай, теге безнең болай строительләр Сабантуена кайткан ел. Мин шунда күрдем дип әйтим инде. Ә болай полный теге рәхәтләнеп чын күңелдән йөри. Менә ул бик ник чын кеше ул. Менә мин аны теге нинди генә ситуациядә калсак та име, ул бик каты терәктә булып тора торган белгән кеше име, ул теге борынын күккә чөйми. Менә иң ошаган ние шунда. И ул эшчән, аның хәзер тырыш кешене минем күргәнем юк. Ә, Элада Никитина тагын кемнәр белән? Дилә Матуллина, Лилия Хайруллина, Гөлназ Асаева. Ой, бик күп. Илназ Суфиуллиннар белән дә бөтенесе белән нитәбез, общаться итәбез, күрешәбез дигәндә инде. Әле бер көнне Лазарев белән дә нәрсә? Лазарев, а, инде аңа Инстаграм шартлады. Каян килгән Арфитин Фатхриева типа Лазарев янында. Сәйдә Шошандан эләктек. Сәйдә Элвин Грейның продюсерлары Сәйдәшкә шулай язгалый, чыккалый инде, эшлик әле бергә дип инде. Вот. И Сергей Лазарев концерты белән керергә тиеш, Андрей исемле бер продюсер Сәйдәшкә чыкты да, килеп төшерер әле дип, и аны чакырдылар. И нитергә, э, бэкстейдж төшерергә тиеш ул. Көне буе шуның белән йөрергә инде. Менә без шунда эләктек, миңа да камера тоттырып куйдылар. 20 минут тотып тордым шул камераны, мин кулсыз калдым. Мин былай итәм, былай итәм, Сәяш карады да, былай иттерде генә инде. Әйтәм, миңа тоттырма, менә алар ничә сәгать буенча тотып торадыр, аны мин белмим. Менә шулай иттереп, ул тоже миңа ошады кеше буларак. Аһа, тагын э, хәзер алар белән мәсәлән, менә артист кешесе һәм гади кеше мәсәлән. Аерма бармы? Артист, э, менә, например, артист, бер артист, ул тормышта икенче төрле кеше, сәхнәдә бөтенләй икенче төрле кеше. Менә Данир гына да, ул сәхнәдә бит инде гел шундый көлеп йөри көне-төне, ә ул тормышта шундый несерьезный кеше. Серьезно? Шундый серьезный кеше ул. Теге. Әйе, ул әйттерә авазлап, нитеп йөрми, ул, ну, ул җитди кеше. Теге сәхнә һәм гади тормыш ул бик катыр ни, резонанс разница бар. Аерма бик күп. Бөтен бөтен артистта да шул. Бездә бит инде камера каршында аваз җырып утырабыз, мәсәлән, көндәлек тормышта гел аваз елмаеп йөрмибез, инде башка төрлерәк кеше. Мин гел елмаеп йөрим. Юк, син дә елмай. Ну, менә күп артистлар гына аерыла инде сәхнәгә чыккан персонажлар. Ул әйбәтме, начар микән? Ничек микән? Ничек дип әйтим, алар да бит инде үзенең ниндидер бер күңелдәге халәтен күрсәтәләр сәхнәдә һәм шуны образ итеп сайлыйлар да, шуның белән, шуның өстендә эшлиләр. Әйбәт дип саныйм. Ә нәрсәсе? Ә хәзер вакытта менә яшь, менә хәзер вакытта нинди артистлар алар күбрәк теге популярный булып китә? Бармы берәр инде статистика ясап караган юкмы? Менә мәсәлән, Шул э, Никитинны алсак, например, ул нәрсә белән алдыра, нәрсә? Энергетикасы. Энергетика Әйе, энергетика аның һәм ул без аңа тоже постоянно музыклар җибәрәбез, димә, менә шундыйрак якта эшләле дип безрәк теге бер о, бик без бик әйбәт аралашабыз. Шулай итеп җибәргәлибез инде, димә. Ул да менә ул музыканы тырыша матур эшләргә, теге современный дискотечный эшләргә тырыша. Теге хәзер нинди җырчылар өскә менеп китәләр, менә без тыңлыйбыз, тыңлыйбыз, именно менә теге матур аранжировкалы җырлар юк. Ул менә американецларны тыңласаң, бит Уилл Смитларны, аларның аранжировкалары, битовкалары, именно без үлеп китәбез инде. Менә ул неужели безнең татар җырчылары шундый контент эшли алмый икән? Менә, менә, мәсәлән, без бик тыңламыйбыз инде татар эстрадасын. Бар анда теге ниндидер билгеле бер җырчылар. Элвин Грейны бөтен кеше тыңлыйдыр инде. Менә аның да бөтен җырлары шундый дискотечный. Ну син э, ничек уйлыйсың, безнең Сабадан берәр шундый дөньяви уровеньга берәр артистны чыгарып була микән? Или чыгару өчен нәрсә кирәк? Студия кирәкме? Нәрсә кирәк, чтобы Сабадан берәрсе шундый Салават Фәрхетдинов Качественный контент. Салават Фәрхетдинов ясап буламы берәр? Фәния Фәрхи, мәсәлән, Саба Мин җырчы булып китермен әле, кем? Менә, давай, шуннан алыйк. Менә сине җырчы итеп ясар өчен бүген Сабада нәрсә кирәк? Сабада? Сабада, менә син нәрсә була тиеш? Студия була тиешме, нәрсә була тиеш? Мин вообще бер көнне шаккаттым, миңа э, безнең студентлар гына э, әйтә дә берәр кыз теге чыршыны инде и мин аны шуны карап утырам инде бәлеш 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 юк белеш теге бар бит җырчы беляш беляш ну а билли айлиш билли айлиш мәле билли айлиш зәңгәр би о мин аңа җыр куштым әле билли айлиш мәсәлән мин карап утырам ул бит вообще үзенең нәрсәсендә генә яздырган да абыйсы белән инде өйдә өйдә теге бүлмәсендә һаман бүлмәсендә яздыра бит ул и все популярный булган Ә бездә ничек шулай буламы? Ничә безнең скованность бармы, ни бармы? Скованностьтан да бер әйе, скованность. Менә мәсәлән, Сәйшән без тырышсак, әмма яздыра алабыз. Аның мөмкинлеге дә бар, ул теге музыкаларын да яза, аның дусты белән. Ну, мәсәлән, син син менә бүген ха Иван Ургантка барып диванның нәрсәсенә менеп утырмыйсың бит инде. Юк, утырмыйм, конечно. Ә ул менеп утыра, например. Ул менеп утыра. Теге кирәкле урында кирәкле кешеләр белән дә эләгергә кирәк дип уйлыйм мин саныйм. Теге Акча турында түгел эш, мәсәлән. Юк, аны күренеп тора. Теләк, теләге бер Без мин хәзер менә күз алдыма китерә алмыйм, что мин или Сабада любой кеше или синме кемме, просто даже урынга барып, урын теге интервью алганда теге нәрсә менеп утыр. Юк, ә бергә менеп утырды бит ул, полный диванның нәрсәсенә менеп утырды, утыра шулай. Ну, то есть, свободный полностью. Расслабондагы кеше. Ул бит яшь поколение, менә шушындый, ул бит ничә яшь бит аңа? 17 20, белмим. Ә безнең безнең балалар алай бер дә әйтми. Менә ничек менә шушындый э, безнең Сабада, мәсәлән, ул, наверное, беренче даже студия түгел, ә ничектер балаларны студия түгел, кеше шәхес кирәк. Ашып җибәрү, да? Кеше сүзенә уйламый торган, карамый торган кеше кирәк. Үзебез дә кеше сүзенә карыйбыз. Мин кайвакыт. Мин мин, мин дә шулай күп карыйбыз бик. Күп Мин дә теге даже Инстаграмга пост тыгыр алдына фотка минем бер фотосессия булды инде анда мин типа ачык киенгәнмен инде шундый ни теге характерын шундый күрсәткән. Мин әйтәм, оялам микән син нәрсә ояласың, матур кеше тык. Мин әйтәм, әйе инде дөрес әйтәсең икән. Кеше сүзенә карам, кеше сүзенә карамаска кирәк. Карыйбыз, карыйбыз начар, бик начар алай. Давай Инстаграм турында сөйләшик, бу артистлар темасын ябабыз. Мәсәлән, Инстаграм Мәсәлән, Динарга, Азимутка Инстаграм вообще минем весь бизнес инде ул аның. Минем дә. Син ничек уйлыйсың, нәрсә әйтә аласың? Инстаграм. Инстаграм ул шундый платформа име, мин инде элек-электән тыгаем постлар анда, ниләр, мине иң беренче чиратта теге бар кеше Инстаграмда күрә бит инде. Шулай бит инде, Инстаграмда күрә, подписываться итә, сиңа язылалар, синең тыккан постларыңны карыйлар, әхә бу монда, әхә бу монда һәм ниндидер кешенең бер образы барлыкка килә инде, мәсәлән. Теге шундый активный кеше дип уйлыйлар бит инде. Минем дә бу студия бөтенләй бер Инстаграм аша булды дип әйтим. Минем бөтен клиент Инстаграм аша, күп кеше даже директ аша язылалар анда. WhatsAppта инде мин ахыр чиктә директ тула бит инде күрмисең. Шуннан соң записьләр вакытында сразу телефон номерын яздыра башладым. Әтләчеләрне шулай әйттердем инде. Һәм сразу язалар. Бизнес, Инстаграм. Контент ясарга кирәк инде, аңа да үзебезне сүгәбез инде. Ул план, ул язылган төшерәсе әйбернең күплеге име? Менә теге ялкауланабызмы соң инде белмим. Вакыт та вакыт җитми аннары дөресен әйткәндә. Вакыт җитми менә кич белән. Мәсәлән, мин монда киләм сәгать 3-кә, сәгать 9-га хәтлек эшлим, 3-тән 9-га, анда 4-тән 9-га хәтлек эшлим. Мин арып кайтам, энергетика бетә, энергия. Минем физический көчем бик күп, ул минем бетми, мин энергия бетә. Кешегә бит инде биреләсең полностью. Шул энергияне восстанавливать өчен, мәсәлән, элементарно иртә белән анда көне буе теге миңа, мәсәлән, миңа 2-3 сәгать мин бер кеше белән сөйләшмәскә могу. Авылга төшәм, өйгә миңа тимәгез, мин кеше белән сөйләшергә тиеш түгел. Теге шулай иттереп ничектер туласың, и кайдыр чыгып контент төшереп, опять теге бирелеп бетәсең, и эшеңә көч калмый. Менә син ха лайкларны карасаң, ну лайкны сүндерделәр. Аллага шөкер. И сөендем мин ул хәбәргә. Мин Аллага шөкер, син сәяш әйтә. Мин дә сиздем аның тынычланганыңны. Да, күпме кеше хәзер эшсез кала инде, конечно, ты продвигать итүчеләр ни да. Ну, рекламодательләр статистиканы бары сорыйлар, поэтому. Шуның өчен, мәсәлән, карале, менә хәзерге вакытта шушы Инстаграмга куйган фотоларның кайсылары күбрәк лайк җыя, мәсәлән? Син үзе шулай ачык фотоны или берәр зур текст язган нәрсә. Уйладым име? Или син балаларны биюгә биюен күрсәткәндә нәрсә күбрәк лайк җыя? Менә аңлап булмый икән шул, аңлап булмый. Качественный фоткалар тыктыганда име, теге профессиональный фотограф, алар да күп җыйды инде. Бер икесе мәсәлән, беренче, икенче, өченчесе тыкты, җыйды, аннары инде мәсәлән әзрәк. Ниндидер аннары кеше бик посты да укымый хәзер. Шуңа күрә әллә нинди мемуарлар да язарга тырышмыйбыз име. Листать итеп менә иттереп утыралар. Без үзебез дә шулай листать итеп кенә утырабыз бит инде. Белеп булмый. Бәхет эше. Ничектер. Аннары бөтен кешегә совет, постларны тыгырга кирәкми көндез белән. Сәгать 4-тән соң тыгырга кирәк. Потому что кеше күрми. Ул менә шушы вакыт аралыгындагы постларны күрмиләр. Кичке якта обязательно кичке якта кирәк. Постларны тыгырга. Чөнки кеше өенә кайта һәм чәй артыннан наконец-то Инстаграмны ачып җибәрә. Һәм аның иркенләп укырга вакыты була. Шуңа күрә кайвакыт качественный фотография, кайвакыт ниндидер әйбәт пост, кайвакыт инде шок контент. Мәсәлән, никах фоткасы минем анда 2000 лайк просто җыйды. Мин әйтәм, кемгә кем беләндер сөйләштек, мин әйтәм, гел никах ясап торырга кирәк икән дип. Аннары минем администраторым бар, ул минем Инстаграмда барырга булыша инде хәзер. Ә ул кем ул? Йо, йо, имеется в виду, нидер компания мол или Юк, бер кеше Саба кызы, ул менә, кстати, ул Саба кызы, ул тоже ниндидер блогерлар белән дә аралаша, бик күп укый, шушы направление буенча СММщик дип атала инде ул. Ул миңа монда йөри. Мин андый кешеләрне сразу күз күрәм, әйтәм, аха, сразу уже әйтеп, карап кына куйдым да, сөйләштек тә аның белән. Ул миңа монда студияда да булыша, күп сораулар буенча ул җавап бирә инде. Инстаграм буенча да күп әйберләр. Ул мине өстерәүче дип атыйм инде мин аны. Альбина, так, синең бүген мондый план, мин аңа көндәлек планны җибәрәм, моны эшлисең, моны эшлисең, моны төшерергә кирәк, моны эшлә, моны чык, моны тыгырга кирәк. Шундый советлар бирә инде. Күп очракта мин аңа җибәрәм, әйдә моны тыгырга кертик әле Инстаграмга дип инде. Ул менә шундый инде анализлар ясап, шулай иттерергә булыша миңа. Мин Но синең бу хәзер төп максат Инстаграмда шулай шундый контент ясау бу шул башка районнарга чыгумы или үзеңә кеше күбрәк җыюмы или үзеңнең самолюбиеңне Юк, менә мин дә бу сорауга үземә җавап эзләдем, мин җавап эзләдем. Просто менә күп эшлибез. Эшләгән әйберне күрсәтә белмибез. Шулай бит инде, бөтен кеше шул. Эшләгән әйберне күрсәтеп вакытында барырга кирәк. Ә нишләп әле юк? Ә нишләп әле мин күрсәтмәскә тиеш? Нишләп әле син күрсәтмәскә тиеш? Син вообще шикарный кеше. Шулай бит инде, шикарный контент. Һәр кеше үзенең эшләгән эшен күрсәтергә тиеш. Менә мин без Сәйдәш белән инде 2 айдан бирле яздырабыз ул зона комфортыннан выход турында видеоны. Һаман яздыра алмыйбыз. Анда да сөйлисе килә ул әйбер турында. Чыгырга кирәк. Безнең хәзер инде дөньяда теге бер урында гына утырып утыра торган замана түгел. Һәрбер кеше үзен күрсәтергә тиеш, тырышырга кирәк. Хәзер цифровой заман, технология заманнары. Ну, зона комфорттан Саба районында чыгып булмыйдыр инде ул бөтенләй. Була. Ул безнең башта бөтенләй. Ничек чыгасың, мәсәлән, Саба бөтен нәрсә уже бөтен нәрсә бар. Менә мин дә шаккаттым Саба. Зона комфорттан бүген син мәсәлән сине Висконсин штатына алып барып куйсак, Сәйдәш бәй икегезне, мәсәлән, Американың. Вот сез зона комфортыннан чыгарыгыз. Юк, менә мин теге тоже Сабага кайткач, инде бар күзәтәсең бит инде кеше артыннан. Бар шундый кешеләр, менә монда залга килеп керергә оялалар занятиега. Мәсәлән, кемдер ояла бассейнга барырга, кемдер ояла нигә, кемдер ояла шундый күп акыллы, шундый күп шәхесләр күп икән Сабада, әйме, мин тоже теге аралаша башлагач, беләсең бит инде кешене, акыллы төпле фикерләр, мин даже аларның күп фикерләренә колак салып, мәсәлән, үземнең эштә дә нитәм, кулланам ул әйберне. Менә шул фикерләрен тыкмый әйтәм Инстаграмга, нишләп тыкмыйсың? Ә мин оялам, кеше нәрсә әйтер. Менә шул планда даже. Нидә әйтмим теге ниндидер яңалык ачырга дип, ә менә үз-үзеңне җиңергә кирәк кешегә. Менә шулай бер генә дип алып аңлыйм, атыйм. Шуны подразумеваю. Ну, менә хәр алсак хәзер менә синең менә әти-әниең, менә синең нинди факт име? Менә син әти-әниеңә оялыр идең менә. Менә мин или алар син полностью белә менә. Полностью белә. Полностью белә. Мәсәлән, шушы менә жеста бию, мәсәлән, ул. Спокойно. Әти безнең шундый фикер әйтә. Юк, безнең бу скованность бит инде әти-әниләрдән дә башлана. Әйе, әйе. Менә мин шулай дип саныйм инде, кечкенә вакытта миңа полный свобода бирделәр. Менә шуңа күрә мин хәзерге шундый Альбина дип әйтәм инде. Менә теге бар анализ ясаң бит инде. Менә син пилон анда ни күзаллау студияне ачканда да сөйләшәбез бит инде, әти шунда әйтә. Кызым, сезнең яңа поколение, без сезне аңлап бетермибез, нәрсә телисез, шуны эшләгез инде. Минем өчен, мәсәлән, менә бу менә бу нәрсә ул стриптиз нәрсә дип Ну, син менеп карадың, менеп алдыңмы соң? Рәхәтме? Юк. Аның өчен. Ой, бик күп тырышырга кирәк. Юк, бик көчле стриптизерша дип әйтәм бит инде. Бөтен кеше шулай күрә бит инде. Әти-әниләр дә шулай күрә. Мин дә. Шулай да. Менә моны бит инде переломать итер, ну, шушыны үзгәртер өчен, мәсәлән. Шуңа күрә мин Инстаграмга тыгам. Әйе, син кебек кешегә, горур кешегә, ну, бу бит әти-әнидән, ну, Ну, менә монда бердән инде бу цепочка буларак китә. Әти-әни кечкенә вакытта сине кыскан, әти-әнине кечкенә вакытта аның әти-әни кыскан. Шуннан шундый ниндидер зажатослар китәдер инде, белмим. Моны ничек үзгәртергә? Бармы берәр нинди уйлаганың бармы аның турында? Уйлаганым бар, ләкин мин моның очына бик чыга алмадым, чөнки бит теге поколение артка киткән саен ниндидер күз алалар, ничектер, белмим, белмим. Нәрсә уйлай әйтәдер бу әйбергә чынлап та. Әйдә, менә ха уйлау дигәннән, сез бит инде Эверестта булдыгыз. Әйе, Эльбрус. Эльбрус, Эльбрус, гафу. Эльбруста булдыгыз. Менә син ха тауның башында, да, анда инде воздух, анда һава кыза нитә. Мин менә байтыр йөрдем анда. Анда лишний уйлар бетә. Анда менә нәрсә уйладың анда? Төп уйлаулар нәрсә булды? Рәхәт икән яшәү. Вот беренче уй. Теге һаман акча җыябыз, нәрсәгәдер теге откладываем, нитәбез, үзебезне кысабыз, әмма чыгырга кирәк икән за рамки. Теге дөнья күрергә кирәк икән. Без анда бер Менә синең уйларың, давай, общий ту, менә шунда уйлаган. Кайф. Бетте, тау, ул тауны күрәсең, анда бөтенләй әйбер үлесе килми бит. Тау күрәсең, нитәсең. Аннары мин бик вак әйберләрне күрмим, Сәйдәшев в том плане вообще ул бит җыен шундый вак әйберләрне күрә. Ул менә миңа күрсәтә, менә кара син менә шушы, например, шушы кар бөртеген анда. Кара син шушы болытның тау арасына ничек кереп киткән, менә шундый әйбер. Просто рәхәтләнеп ял иттек. Менә шул гына. Уй, уй. Кайтабыз да эшли башлыйбыз икән дигән фикергә. Чөнки без анда бик бер зур бер кеше белән таныштык. Ой, сөйлим инде, шундый кызык момент. Сәйдәш э, тоже Авито белән утыра инде безнең. И бу бер клюшка җибәргән булган. Или бер Нальчиктагы бер абыйга. Расул исемле абый. Бу Расул исемле абый дип инде без моны яшь егет дип уйладык. И шуңа шалтыратабыз. Без, короче, Нальчикка киләбез. Каярак торырга була икән, адрес җибәрерсез әле. Бу миңа әйтә, Короче, ди, Россия дигән отель бар, ди, шунда килегез, шалтыратырсыз, ди, мин сезгә аңлатырмын ничек икәнен. Без килеп җиттек, нигә Нальчикка туктадык. Ә шунда Расулгә шалтырата, хай, я подъеду, килеп туктады геликта. Өппер яңа гелик, последний поколение гелигында бер абыең, бер 50 яшьтер ма, шундый спортивный телосложение чыкты бу. Мин бай трубкага карап торам инде. Исәнмесез, уважаемый, инде бу безнең белән. Без как будто теге Америкадан президент килгән төсле каршы алды бу безне. Кердек Россия отеле. Шуннан от номер бронировать итәбез, итәбез. Люксны бир бирдек, люксны менеп киттек. Люкска. Бу минем отель, короче, торыгыз, ничә көн кирәк сезгә? Безнең күз маңгайга менде. Мин әйтәм, син нинди кешеләр вообще итәсең? Соң сөйләштем, мин бит белмәдем моны кем икәнен дим. Шуннан бу үзенең бөтен эшләрен калдырып, безгә аерым көн багышлап, безне алып китте, бөтен ни буенча йөртте, Нальчик буенча йөртте, читләргә чыкты, история сөйләде, име. Бизнес турында вообще шундый теге бак күзне ачты. Бик күп э, акыллы фикерләр әйтте. И самый не момент, теге Дагестанга куркыныч диләр бит инде. Куркыныч түгел анда кеше шундый безнең шикелле. Мин машинасына кереп утырдым, ике пистолет ата идәндә, беләсеңме? Мин әйтәм, Рәсүл абый, я говорю, это что? А сейчас, говорит, я третью еще положу, говорит, никто не трогай, ди. Мин әйтәм, ой. Ну, бизнесмен теге аның отельләре бар икән инде, ул хәзер Германиягә күчте, менә Германиягә чакыра безне. Вот, Германиядә вообще икенче төрле тормышта, шунда күчәм дип нитте. Ну, давай теге кызык, мин беләм инде бу историяне, тагын бер сөйлә инде теге ничек сиңа предложение ясадылар. Ә, ой, предложение, мин Теге ничек дип әйтим инде? Предложение. Менде Эльбруска тауга алабыз, инде анда карточка алырга кирәк, и анда ике уровеньга менәсең килсә, шуның хәтле түлисең, өчкә менәсең килсә, шуның хәтле, дүрткә менәсең килсә, шуның хәтле. Ой, мин әйтәм, анда давление инде, әйдә беренче уровеньга икегә меник тә булды. Чәчте, юк инде, килгән, килгән менәбез. Менәбез, менәбез. Ә безгә погода белән бик не, не повезло, анда буран шундый каты. Берсенә мендек, чыктык инде. Аны, ну, шундый рәхәт, һәр уровеньдә чыгасың, кафешкалар шундый уютный, шундый приятный. Чәй эчәсең, анда ашыйсың, мендек, мендек, ахыргы уровеньга мендек. Иң өстәгесенә мендек. И барып тәс кинода күрсәтәләр, анда мондый зур, мондый ниләр тәгәрмәчтә түгел, цепле ниләр, тракторлар, алар торалар, төзелеп киткәннәр. Экспедициядәге кешеләр йөри инде анда. Шул экспедициядәге кешеләр, ә, юк, хәзер без теге әйбер буенча вестибюль әле ул, шуның буенча менеп, шунда менеп барабыз. И синәсенең кесәсеннән сәр торчит. Кулына куйдым да, мәктәп бу нәрсә? Сәштә мышка. Это в смысле мышка? Компьютерная мышка. Это бу компьютерная мышка ничә бирим монда? Анда теге тау бит инде уйлыйсың, давление менә я яра дидем дә бетердем. Шуннан мендек, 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 и шуннан шул экспедициядәге кешеләр инде менделәр, үтеп киттеләр. И бер кеше юк, буран малай, давление уйный, баш әйләнә, кысасы килә, анда шундый каты уйната давление, кыса синең башны, әйме? Башны кыса, и болай борылдым, сәясәтендә йөзек чыгарам, Әйтәм, наконец-то. Наконец-то, әйтәм, теге, о, дип, теге, ни булды, неожиданно инде, ну, бары теге сизеп йөрсең. Тезләндеме соң? Ә инде, буны тезләнеп, син минем хатыным буласыңмы, диде инде. Ой, мин җылап җибәрәм. Менә күздән яшь акты, ул җылый, мин җылыйм. Мин дә хәзер җылап җибәрәм. Шул, шул төште инде, шуннан теге сразу анда инде туганнарга Инстаграм җибәрәсең. Бөтен кеше әйтә инде, Типа, а, шуннан соң Альбина туй. Мин я, мин яшермәдем, но мин на всеобщее обозрение чыгарасы килми аның эш әйберне, бары тик күп әйберне чыгарып бетермисең. Вообще мин тормышымның 2%-ын күрсәтәм, мәсәлән. Күрсәтәсе килми, бары бит личное пространство дигән әйбер бар. Инстаграмга тыкмадым һәм шуннан дуслар, дуслар белән сөйләшәләр бит инде, предложение ясаган, типа, ой, предложение ясамаган, Инстаграмда же булмады. Бөтен кеше бит мине сразу Инстаграмга кертте дип нитте. Но кертәсе килмәде. Шуңа күрә ул әйбердән кем сорый әйтә, даталарын да әйтә, ансы спокойно иде. Но теге Инстаграмга тагасы килмәде ул әйберне. Бик Видеосында история бар. Сәйдәш шундый аннан ә инде бөтен. Ә, мин Сәйдәшкә шуны сүз әйттем. Миңа предложение ясасаң, мәйтәм, миңа анда не надо показуху, не надо кеше арасы, бер кеше булмасын, мәйтәм. Бер кеше, мин вообще оялам андый әйберләрдән, бер кеше булмасын. Миңа, мин бит үзем телефоннан гына хатынга предложение ясадым, миңа да, наверное, бер. Син бик романтичный булган. Бер 30 елдан соң, может, яңадан повторишь, повторить итәсе булыр иде. Барып, анда хәзер менеп җитеп булыр микән, микән өч бала белән, барыбер дә. Ой, да, блин, бик каты уйный. Бик каты уйный. Юк, вообще матур история, конечно, теге. Әйе. Теге бу в прямом смысле бер кеше булмасын дигән сүз булды. Әйтәм, бер кеше кирәкми. Кеше булмасын. Әйдә, хәзер э, бу бөтен йолдызлардан, ниләрдән төшүгә менә гади реальностьта. Розовые очки снимаю. Э, син хәзер өйдә кем син? Ашарга пешерү, нитү, менә хатын-кыз образын сөйләде. Менә өйдә син пешерәсеңме син, өйдән жуасыңмы син, кер жуасыңмы син? Или син гел биеп кенә йөрисеңме? Юк, юк, миңа гел әни әйтә, кызым ди, мин вообще ашарга пешерәм, мин күп пешерәм ашарга, чынлап та әйме. Теге үзебездә авылда торганда да гел мин пешерәм, ялларда да пешерәм, тәмле әйберләр дә. И әни әйтә, кызым, Инстаграмга басын да тык инде, а то кеше гел теге биеп кенә йөри дип уйлый бит инде сине каядыр, тусе. Тусыда йөри дип уйлый бит инде сине һаман дип. Әйе, пешерәм, иртә белән торам. Сәйдәш әйтә инде, менә хатын булуның плюслары бик күп икән, иртә белән торам, ашарга пешкәнче ясарга. Өйдә дә шулай иде минем, гомумән теге Әйтәләр бит теге беренче бер ел шулай аннары бетә дип. Юктыр мин, потому что өйдә дә шундый тәрбия безнең. Безнең өйдәге тәрбия ир-ат кайта өенә өйгә. Ашарың әзергә булырга тиеш, чәең куелган булырга тиеш, кайткач өстәленә чәй куярга тиеш. Шундый тәрбия белән үстем, монда да шулайрак инде минем. Өйдән жуам, конечно, юам. Мин даже менә монда студиядә бөтен җирне үзем юам. Хлорка салып, әйбәтләп перчаткаларымны киеп куям да, наушник музыка киеп куям да монда бөтен җирне, баскычларны үзем юам. Бөтен әйберне үзем эшлим. Нәрсә пешерергә яратасың? Ой, мин вообще экспериментировать итәргә яратам. Бәлеш пешерә беләсеңме? Беләм. Кыстыбый минем фирменный блюдо. Бәлеш беләм. Бик күп әйбер пешерә беләм. Белеш теге. Беляш. Билли, Билли Айлиш. Беляш. Беләм, беләм, пешерә беләм. Кызык. Алайса, син өйдә дә гөн теге пример Ә менә хәзер, давай менә шуны әйтик әле. Мәсәлән, хәзер син үзеңне менә пример дип саныйсыңмы? Яшьләргә менә мин пример дип әйтә аласыңмы? Ой, теге бөтен яктан. Менә теге син интервьюны итәм дигәч тә, менә теге уйладым, әйтеп, уф, әйтәм икән, шул инде шул хәтлек дигән име әйбер бар. Белмим инде, кемдер өчен бәлки примердыр да. Мәсәлән, ул да бит уровеньлап. Мәсәлән, минем өчен кемдер пример, кемдер өчен мин пример. Ну, аламдыр инде, потому что теге э, безнең стереотип биюче ул гомумән ничек дип әйтим, профессия түгел, эш түгел, ни түгел. Менә дигән профессия, менә дигән эш, менә дигән нишасы. Ниша шул ул якта бәлки примердыр инде. Оялып кына әйтәм, оялам үзем турында сөйләргә вообще. Безнең яңа рубрика ашау. Да. Без инде хәтта тестировать итәбез безнең Сабадагы кафеларны һәм бөтен нәрсәләрне һәрбер э, интервью саен. И бүген безнең монда ике э, ике кафедан, э, берсе Якудзадан, берсе Кәеф бардан. Ну, без аның кайсысы кайсыныкы әйтмибез. Хәзер просто ашап карыйбыз да, сиңа белән кайсы тәмлерәк икәнен определять итәбез дә. Һәм инде кем ота белә. Ничәнче булды? Давай. Беренче. Әдә юк, беренче түгел. Беренче түгел. Ну, кызык итеп язсын. Берәр нәрсә әйтеп, кызык итеп безгә комментарий бирсә, син нәрсә разыгрывать итәсең ул кеше? Син уйламадың да? Уйламадым. А, скидочку. Миңа йөрергә абонементка скидка ясыйм. Ладно. 50%. Әгәр дә йөрмейсә, Бүләк итә ала берәр кешегә. Все булды, сөйләштек. Тукта, тукта, сез әйтергә тиеш. Сез ничек уйлый, язырга тиешсез, кызык итеп комментарий, кайсы кафеның роллысы тәмлерәк булган икән сезнеңчә. Һәм без бер үзебез бер фикергә киләбез дә. Киттекме? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Без сөйләшә сөйләшә Танцылар буенча. Ну, ТНВдан танцы бара бит инде. ТНТ. ТНТ. Гафу итәм. Син анда катнаштыңмы, катнашасың киләме? Или нәрсә нәрсә уйлыйсың ул передача турында? Хәзер сөйләп китәм бер генә. Без универсиада вакытында универсиада катнаштык һәм анда шул ТНТның хореографлары белән эшләдек. Алар белән инде прям дуслашып беттек инде без алар белән. И ТНТда шул танцы дигән проект буласын белгәч инде без инде биючеләрне сразу бөтен кешенең ага барырга кирәк дигән фикер булды. Без бардык. Һәм монда шул танцы ТНТның хореографлары. Без алар белән эшләгән хореографлар килде карарга. Без биедек, күрсәттек. Һәм болар шундый сүз әйтә берсәм. Анда хәзер дә ТНТның инде хореограф булып эшләп йөри. Кызлар ди, шоу икәнен беләсез бит инде. Без әйе дип инде шундыйрак акыллы фикер әйтте безгә. Лучше тыгылмагыз дигәнрәк. Һәм шуңа күрә без үттек ул этаптан дальше Мәскәүгә. Но без барып тормадык. Теге бары шоу, бары һәрбер кешенең ниндидер теге хайп ясарга тырышалар инде күбрәк. Шуңа күрә шундый бик крутой биючеләр үтә алмыйлар анда менә даже Казаннарда. Теге алар менә әкәмәт хореограф, әкәмәт биючеләр инде алар үтә алмый. Ниндидер бәхетче дип саныйм икән инде белмим. Шуңа күрә без бармаска булдык. Әйдә, берәр баланы шунда әзерлик әле, Саба баласы, Саба дип. Менә барып шунда җиңсеннәр. Шоумен әзерләр берәр. Миңа да балалар йөри бит инде, менә алар арасында шундый-шундый шәп-шәп биючеләр күрмәсен атты бар, бар. Карап утырыр дим әйтәм, менә Сабадан бит дип. Кызык булыр иде, Алла бирсә. Алла бирсә киләчәк. Юк, максат бардыр бит инде синең внутренний. Конечно. Теге бит инде барыбер монда гына ниндидер уровеньда түгел, уже менә киләчәктә инде минем хыял һәм без шуңа барабыз. Безнең балалар инде татар җырчылары белән анда концертларга чыгып йөрү, сәхнә чыгу. Бу бит балага эшкә, менә без даже конкурсларга гына барып кайтабыз. Бала инде икенче конкурстан соңгы занятиега килгәндә бөтенләй икенче кеше булып килә. Ул бөтенләй икенче кеше. Ул инде дөнья күргән ничектер, әзрәк теге кеше белән аралашкан, үзе өчен ниндидер бары выводлар ясаган бала булып әйләнә. Ә ул һаман-һаман сәхнәгә йөрмичә, ул бердән акча эшләргә өйрәнә. Һәрбер, как бы, һәрбер сәхнәгә чыгу ул акча. Бушка биеп йөрүчеләр теге бик әз. Сүздә юк инде башта акча өчен эшләми йөрмисең, теге исем өчен эшлисең инде. Моны киләчәктә акча эшләү юлларын да күрәләр алар шулай иттереп. Шуңа күрә менә минем киләчәккә планнар шундый. Менә балаларны телевидениеләргә дә чыгарасы килә инде. Вообще прикольно. Алла бирсә. Алла бирсә. Ну, мин монда нәрсә әйтә алам? Миңа что-то... Безгә, миңа без ошады. Сиңа? Ничья? Юк, белмим тагы. Юк, без әйдә болай әйтәбез. Хәзер син белән берсен апрельдә әйтәбез, димме? Пусть кешеләр э, угадают, без кайсысын сайладык. Әйдә. Без әйтмибез хәзер, интервьюда күрсәтмәячәкбез. Ну, без кайсысын предположениесен, нәрсә кайсысын җиңде, шуны әйтә. Сен калдырабыз, ха. Бу сән начар түгел. Һәр кешенең үзенчә тәмине. Нимә бу шушы? Мин өстен аңламам, бу нинди жарить белән нәрсә соң? Инде итме соң бу? Сливочный сыр бугай. Әйе. Юк, бу сливочный сыр гына түгел, монда нәрсәләр бар бит. Итте белмим. Ну, бусында бусында энергетика юк. Энергиясе юк. Бусы Ватаны. Бездә ничә икән дип. Бу аңлап бетереп булмыймы? Вывод Сабада бөтен җирдә роллы тәмле икән. Да, үзенчә инде. Мәсәлән, миңа мәсәлән бу менә бу өсте бик итеп менә бу жар иткән әйбер бик аңлап бетермәм мин бу нәрсә икән, потому что Бу бит барыбер теге рис, ни, и шуның өстендә ул ниндидер Ә, общий тәм белән миңа менә бусы ошады. Мин уйлыйм, а бу Острый. Кая моны итеп карыйк, острый биреп ашап карыйк. Может, аңламаганмындыр бер нәрсә. Алим, ә син үзең турында кайчан интервью төшерәсең? Үзең белә үзең. Э, мин кемгә кызык? Кызык. Кемгә кызык мин? Бик кызык. Бик ачык. Мин Инстаграмда нәрсә бар, тормыш шунда инде мин бөтен. Менә без сиңа шаккатабыз, ди. Бер куркып тормыйсың, рәхәтләнеп тагасың. Карыйбыз да, менә Алим рәхәтләнеп бөтен әйберен күрсәтә дибез. Менә без дә так хотим. Звучи. Идезең инде. Ә мин кайсы чакта бару да теге ну Аллаһ шөкер, теге нәрсә бар, шуны күрсәтәсең инде, ничек Ну, Инстаграм я үземә бу булышты. Мин бик вакытым юк, конечно, тыгып нәрсә эшләп утырырга. Ну, бик күп вакыт сораган кеше генә уйлый Инстаграмны бик җиңел алып барырга, бик авыр. А болай күп вопросларны решает инде Инстаграм, конечно. Мәсәлән, шул кайсы чакта бит нәрсәдер кешегә нәрсәдер белдерәсең килсә, менә шулай тиз генә белдерү инде. Платформа инде, шуңа күрә. Ну, нәрсә әйтәсе килә? Һәрбер поколение, менә син дөрес яшисез, да, дөрес. Әгәр дә һәрбер поколение публично түгел икән, аның бернинди бизнеста да, бернинди теге особый нәрсәдә дә бер уңышы булмаячак дип уйлыйм, чөнки публичность номер один. То есть хәзерге вакытта элеккеге сыман теге яшеренеп, нитеп, уже ул Мин те кайсы бер кешеләр бар инде, теге камераларын каплап куялар, нитәләр уже теге скрытый образ жизни теге как будто, да? Ну, как Мәгънә юк. Мәгънә юк. Мәгънәсе юк аның. Мәгънә юк. Ну, барыбер дә. Шуңа күрә оялмагыз, Инстаграмга тыгыгыз, үзегезне күрсәтегез, эшләгез. Һәр вакытта э, нинди чит илгә барасы килә? Майами. Америка. Ни дисең анда? Тормыш ничектер миңа анда кызык күп түгел. Анда безнең танышлар да бар. Менә Шуңарак микән дә белмим. Мен ничектер шул сразу күз алдына килде. Майами Бич. Майами Бич. Анда Орландога барырга да. Анда Дисней World бар бит. Диснейленд түгел, а Дисней World уже. Мир самый, где он башланган, и самый Дөресен большой. әйткәндәйме, теге чит илгә бару нигә? Мин вообще экскурсияләргә йөрергә яратмыйм. Мин, наверное, начар яктыр инде бу. Мин даже теге Венада булган вакытта, Венага бардык бит инде без. Мин теге исем китми. Минем менә, наверное, миңа нәрсә инде, мин күп әйбергә исем китми. Бөтен кеше анда ой, ул ташларга карап йөриләр инде, үлеп бетеп, мин әйтәм. Таш, таш, мотор, все, фотку сделал, бутылда утырдың, менә мәсәлән, шулайрак. Шуңа күрә миңа, мин диңгезгә барасы килә, диңгезгә барып, менә су эченә кереп яттың, булды. Чтобы миңа бер кеше тимәде миңа аннары. Юл кайтырга кирәк сезгә. Дубайда? Дубайга Әйе, минем менә иң якын подругам, дустым шунда яши. Менә алар туйга кайталар әле, аның егете дә кайта араб. Туйга безне Сабага Алла бирсә. Ну, син туй Сабада буламы? Әйе. Туйга Сабага кайталар араблар. Из Сирии. Ул вообще алар Дубайда яшиләр, но аның егете Сириядән. Безнең монда араблар кайтканы бар. Менә, кстати, арабларга кереп күрсәтергә кирәк икән, сатыш мәчетләрен. Әйе, Аңа бик әлбәттә. кызык, аңа аның күрәсе килә икән кышны. Шуңа күрә монда безнең туйга да кайталар алар. Ярар. Нәрсәгә кар көрә, кая көрәтергә дип уйлап йөрсәгез, минем ишек алды. Безнең дә бик күп зур. Давай бүлешик яме. Аны итәргә кирәк. Так, моның без хәзер берсен сайлап алабыз, но бер кешегә әйтмибез. Комментарийда язсалар. Иң кызык комментарийга бүләк. Ә син нәрсә бүләк итәсең? Или мин генә бүләк итәмме? Ну давай, мин дә бүләк итәм. Миннән бүләк булыр. Миннән бүләк булыр. А, мин хәзер скоро Сан-Францискога барам. Икенче атнамы, икенче атнадан соң, димме? Шуннан брелок алып кайтам. Шул брелокны мин бирәм. Ой, шәп. Минем 50% скидка. Бу мактан, мактанурак булды бугай. Юк, юк, бик әйбәт. Сан-Франциско барам. Белый зависти завидую. Ак көнләшү белән көнләшәбез. Шул шуннан бер брелок менә сәбәп алып кайтам, короче, мин шуны бирәм. Истәлек. Ну, главное, язсыннар. Кызык комментарий. Вообще, да, безнең менә комментарий алар турында гына түгел, ә вообще синең эшең турында да язсалар, да, то есть күбрәк комментарий булган саен, бит Мәсәлән, мәсәлән, мин хәзер придерживаюсь әйтәм нинди нәрсә терминга. Менә бизнес бара бит, димәм. Менә 4 ел буе бер туктаусыз эшләү булды, димәм. Әгәр дә менә тагын бер конкурентың булмый икән, или үзең ясамыйсың икән, эш вообще бармый. Да, күп кенә күп кенә нәрсәне, мәсәлән, шул менә теге Кытайның бер бизнесмен әйтә бит, самоуничтожениега бармый икән. Вообще бер нәрсә, да? Шуның өчен ул теге публичность булу, ниту булу. Шул ук даже берәр кеше даже Сабада, мәсәлән, мин үлем, Сабада биючеләр бар, наверное, кайсы берләре сиңа белый зависть завидует, и үзем дә ашырыйм дип йөрүчеләр дә бардыр әле. Ашсыннар, пожалуйста. Шулай бит. Сөенәм генә. Ул бит, ул бит менә теге аны комментарийда язсын. Ну, аны миңа Сабага кайткач администрациядән дә бер кеше шундый сүз әйтте. Ой, ярый кайттың әле, әзрәк Сабада да селкенә башларлар, диде. Мин бик шат кына, вот честно. Теге кеше әйтәдер инде, мине конкурент барлыкка килгәч, дип. Юк, сезгә совет кирәк булса, булыша да алам. Потому что бөтен кешенең үз клиенты, Әлим. Бөтен кешенең үз кешесе бар, име. Мәсәлән, кемдер мине яратмый, миңа килми, аңа киләдер. Килсеннәр, йөрсеннәр. Аннары ну, главное, селкенү, шулай бит. Селкенсеннәр, мин вообще сөенәм генә. Вообще дөрес инде ул. Ну, конечно, спорлашмабыз син белән. Мин бит. Ә, тукта, тукта, миңа, короче, Алим бер көнне былай дигән идем. Әйдә спорлашабыз да. Әйе, әйе, ул миңа контент язар. Контент язар. Короче, ул җиңелсә, миңа үзенең машинасын бирә. Без спорлашабыз. Юк, хәзер бит булмады, без бит Суфия тукталып калдык. Тукта, ә син миңа машина, юк, мин машинаны саттым, син миңа сатырга йөрисең, син миңа бирмисең, что ли? Юк, монда әйдә без ачык иде, атыка машина дип. Мин 4 ел элек, 4 ел эшләп, мин вообще спортзалны забросил. И мин һәр вакытта где-то 12 килограмм, ну, вес җыйдым, и миңа хәзер действительно надо кайтырга. Мин без интервью турында сөйләшкәндә, мин Альбина әйткән, мин әйтәм, шулай мотивировать итеп җибәрә алсаң, әйдә спорлашабыз дигән. Ә мин моны истә калдырдым. Хәзер инде Альбина шуны әйтә. И сез сизәсез инде, мин ничектер теманы икенче кырыйга күчермәкче булам, чөнки мин уйлыйм, үземдә уже мин проиграю пока да. Сине берәр ничек замотивировать итәргә кирәк. Замотивировать итәргә кирәк шул. Может, действительно, мин синең студияда утырам, может, миңа спортзалга түгел, ә биергә йөрергәдер. Миңа бармы монда? Ой, менә егетләр бик күп язалар, беләсеңме? Бик күп язалар, шундый шәхесләр язалар, йөрик әле дип. Менә пока Кемнәр язалар? Шәхесләр, такие личности пишут, теге балачагы ни түгел, биергә йөрик дип. Менә белмим шул булдырырга кирәк ахрысы. Без биергә йөрик. Салса, салса юкмы? Салса иде. Ну, без менә ничек барам да занятиелар бию вакытында. Хәзер бит безнең күбрәк степ аэробика ябыгабыз кызлар, хатыннар белән дигәндәй. Теге тоже Инстаграмга керткән юк бик. Чөнки теге бары бөтен кеше бит инде менә Инстаграм өчен генә керәсе килеп килми. Но бары менә ул контентны эшләргә дип торабыз әле без алай бер саемы. Менә ни бию вакытында тоже биеген төрле направление. Сальсада, бачатада менә бачатадан өйрәндек, кстати, бер бию аны төшерәсе бар әле кызлар белән. Прикольно, прикольно. Менә безнең дә башка нәрсә килә, җан нәрсә түгел, шуны эшлибез. Кызлар белән сөйләшә, әйдә бүген болай итәбез, әйдә болай итәбез. Әйдә ничесегез килә шулай итеп сөйләшәбез. Юк, мин мин бүген килдем, мин бүген степ аэробика белән шөгыльләнәчәкмен, мин нәрсә белән? Ну, менә расписаниене мин сиңа мәсәлән җибәрәм инде, анда безнең бер көнне силовой тренировка, ахырдан биибез менә шундый. Ну, мин кызлар белән биисе килми инде, конечно. Юк, анысы сүздә юк. Ана шуңа күрә бер уйлап карасаң була инде бу вариант. А то ха, кызлар белән бии башласам, мин шулар белән сөйләшеп тик утырачакмын, анда азар китеп. Кирәкми алай бер. Мин монда берәр группа җыелса, мин эндәшә әле. Обязательно. Может, мин действительно миңа спорт зал түгелдер, а может, кирәктер миңа бию. Вообще. Ну, ул биюдә дә без башында әйбәт. Давай комментарийда, может, кемнәрнең җыеласы килә группа, или комментарий языгыз, или или миңа языгыз, без Егетләр. Альбина языгыз. Короче, без җыелабыз да, монда биибез, без монда, ну, прикольно була анда. Ладно, кызык булды. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә бик зур. Давай, очрашуга кадәр. Мин анда комментарийларда каты язмагыз инде миңа. Пожалуйста.